Милләттәшләрем, дин кардәшләрем, якташларым дип тә әйтим инде. Аллаһ насыйп иткәч, менә ел саен шушылай Киров өлкәсе булды, торсын. Киров өлкәсенә килеп, килгәч, килгәч инде татар авылларында да очрашу эшләргә тырышам. Минем килүемнең сәбәбе, менә соңгы 10 елда Худяков, Михаил Георгиевич Худяков Малмыжда туган, татарлар турында 60-ка якын хезмәт язган, Очерки по истории Казанского ханства дигән китабы өчен мөгаен атып үтерелгән, аны алай дип әйтмиләр инде. 42 яшьтә өйләнеп тә өлгермәгән. Татар халкына хезмәт иткән урыс галиме. Мин аны өйрәндем, чөнки татар тарихы турында аннан да яхшы язучы юк әле бүгенгесе көндә. Малмыждан да булгач өйрәндем инде. Диплом эшем дә шул булды университетта. Кандидатлык диссертациям дә шул булды. Бөтен архивларны әйтап чыгып, ике китап яздым русча. Һәм Малмыжда ел саен Худяковский чтение дигән музейда очрашу уздыралар, конференция. Мин ел саен шунда килеп, рус телендә аларга Худяков турында сөйләп китәм. Быел да менә ирем белән килдек. Мин Худяков турында сөйләдем. Ничек монда яшәүче халыклар бер-берләренә тәэсир иткәннәр, урыслар, марилар, черемис диләр инде монда чирмешләр, удмуртлар ничек яшәгәннәр, ничек бер-берләренә тәэсир иткәннәр, шулар турында сөйләдем, ирем дә сөйләде. Ул Түбән Новгород өлкәсендә яшәүче татарлар, мишәрләрнең тарихын сөйләде һәм бүгенге тормышларын сөйләде. Шуңа күрә Худяков сәбәпче генә, ә шул ук вакытта мин инде 20 еллап белә, белә идем монда Камил абыйны Салкын Чишмәдән. Без конгресста бергә эшләдек. Менә Әхәт аның улы, ни, Рәшит аның улы Әхәтов. Без Камил абый белән бергә конгресста эшләдек. Бик күп хезмәтләр куйды инде ул милләт өчен дә, динебез өчен дә име. Камил абыйны белгәч инде, мин инде болай да килә идем Худяковка хәтле дә. Без ул вакытта татар авылларын барладык аның белән. Һәм менә мин Худяков өчен килгәндә бер өч авылны эләктерергә тырышам, халык белән очрашырга. Ул өч авыл була, без инде йөрибез авылларда халык белән, аларның тарихын да өйрәнәбез. Мин инде гомум татар тарихын сөйлим. Ягъни милләт өчен дә файда, аннан соң тарих өчен дә файда. Музейда нәрсә әйтсәң дә урыс халкы бит име. Урыс халкына да татар тарихын сөйлибез. Татарларга үзебезнең инде фаҗигалы язмышыбыз турында елый-елый, әрни-әрни, мә әби-бабаларыбыз ничек яшәгән, ничек монда урнашып калганнар, ничек динне тотканнар, шул турыда күбрәк сөйлим. Инде аларга инде бик Худяков турында сөйләп тормыйм, үзебезнең тарих турында сөйлим. Бу юлы килгәч тә менә бүген булды шушы. Көндез кич белән бу авылны куйдылар. Мин инде башта бераз гына курыктым, халык булыр микән, кечкенә авыл булгач дип. Миңа инде Рәшит әйтте, Рәшит нем әйтте, Фәрит җыян да халыкны диде. Әлхәмдүлилләһ, күп булып җыелып килгәнсез, Аллаһның рәхмәтләре булсын. Миңа Фәрит хәзрәт әйтте, вәгазь дип. Белдерүне дә шулай бирде. Вәгазь сөйләргә. Әйе, менә мин сезнең каршыгызда басып торам. Мин сезгә тарих буенча да сөйли алам. Аны ахырга калдырам тарих буенча сөйләүне, чөнки, әйткәнемчә, мин тарих фәннәре кандидаты, тарих буенча Себерләргә, Сахалиннарга барып җитеп, том-том китаплар язган кеше, тарих буенча да сөйли алам. Шул ук вакытта мин сезгә язучы буларак үземнең әсәрләрем турында да сөйли алам әле. 60 китап язган кеше мин. Әлхәмдүлилләһ! Шуның бер иллесе үзебезнең хисапка, хөкүмәт хисабына түгел. Татарстан китап нәшрияты бер унлап кына китабымны чыгаргандыр. Шуның алтмышның иллесе үзем язган һәм чит илләрдә чыккан китаплар. Төркиядә, Германиядә чыккан китаплар име, алар турында да әйтермен. Язучы буларак та сөйли алыр идем. Иншаллаһ, әле бераз ул турыда да мәгълүмат бирермен. Сәясәтче буларак та сөйли алыр идем. Милли сәясәтче, чөнки заманында мин Татарстан Дәүләт Советының депутаты булган кеше, конституцияләр кабул иткән кеше Татарстанның депутат кеше, декларацияләр кабул иткән кеше һәм Татарстан халкы өчен, Татарстанны саклап калу өчен Ельциннарга каршы ачлык игълан иткән кеше 91 нче елны. Татарстаныбызны бирмибез дип, ул вакытларда ук. Һәм Татарстан бүгенге көндә шаулап чәчәк ата икән, анда минем дә өлешем бар. Минем дә сәламәтлегем калды анда, шушыны Татарстанны Татарстан итү өчен көрәшеп име, операцияләр кичереп, майданнарда көрәшеп. Инде сугышка барып җитмәде, Аллаһ Тәгалә саклады. Әмма ләкин Татарстанның бүгенге көндә шаулап чәчәк атуында ул безнең дә өлешебез бар дигән сүз. Сәясәтче буларак та сөйли алам. Әмма ләкин Фәрит хәзрәт миңа вәгазь дигәч, мин бераз гына вәгазь өлешен сөйлим. Сез каршы булмасагыз, мин, әлбәттә, абыстай түгел. Башта ук шуны әйтәм. Югары белемне, аспирантуралар бетергән тарихчы, язучы сезнең каршыгызда басып тора. Әмма ләкин син татар кешесе икәнсең, мөселман кешесе икәнсең, син инде динне барыбер нигезен булса да белергә тиеш дип уйлыйм мин. Һәм безнең элек Тукайларыбыз име, Исхакыйларыбыз, язучыларыбыз, тарихчыларыбыз, Риза Фәхретдиновлар, Шиһап Мәрҗаниләр, алар бөтенесе намазлы кешеләр булган. Намазлы язучы, намазлы тарихчы. Һәм ул минем хыялым, намазлы безнең халкыбызның бөтен белгечләре, укытучымы ул, врачмы ул, инженермы, ул намазлы булырга тиеш. Һәм намазлы булу ул нәрсә дигән сүз? Ул синең башлангыч булса да дини гыйлемең дә булырга тиеш. Дин өстендә гыйлемең булырга тиеш кеше белән итерлек, сөйләшерлек. Һәм минем тәҗрибәм дә бар, барыбер. Дөнья күргән кеше. Рәшидә абыстайлар белән бергә әле 89 нчы елларда ук намаз укый башлаган кешеме. Богырысланнарга барып, барыбер бераз булса да дин гыйлеме алган кеше. Аннан соң хаҗларга барган кеше, Аллаһ кабул итсен, олы хаҗларга барган кеше. Һәм инде хәзер 95 нче еллардан бирле инде теге биш вакыт намаз укый башлаган кеше дип әйтим инде, 95 нче еллардан бирле Рәшидә абыстайлар белән әйткәндә, әле ул теге капшап карау гына булган, кереп китү булмаган, 95, 96, 98 дә хаҗда булдым. Шул вакыттан бирле биш вакыт намазын калдырмаган кеше буларак, вәгазь сөйләргә дә әзрәк кенә хакым бардыр. Рөхсәт итәсезме? Менә мине бүгенге көндә беләсезме нәрсә борчый? Мин сезнең белән дә киңәшим әле. Менә безнең халыктан сорасаң, безнең халыкның 80-90 проценты, әлхәмдүлилләһ, мин мөселман ди. Без моңа и сөенәбез инде. Татар халкы үзен мөселман диеме? Кинәнәбез, мишәрләр әйтмешли. Йөрәгебез сөенә. Татар халкының 80-90 проценты мин мөселман ди. Ә сораша башласаң конкрет намаз турында, күпме кеше намаз укый дип. Сез беләсезме, күпме кеше бүгенгесе көндә биш вакыт намаз укый? Өч процент. Иң күбе биш процент. Бу бит коточкыч. 95 процент татар халкы намазсыз дигән сүз. Ә кәфер белән мөселман арасын беләсезме нәрсә аера? Намаз. Кәфер белән мөселман арасын намаз аера. Һәм Аллаһы Тәгаләнең фәрештәләрнең беренче кабердә сорый торган сүзләре намаз турында булачак. Намаз укуыбыз турында булачак. Намаз өчен без бик каты җавап тотаячакбыз. Шуңа күрә намазы нинди, кешенең дине шундый. Ә намазсыз кешенең дине нинди булырга тиеш? Инде менә шушылай халкыбызның 95 проценты җырлап, биеп, әлхәмдүлилләһ, күңелем яхшы, мин Аллаһка ышанам, кешегә начарлык эшләгәнем юк, күңелем яхшы белән җәннәткә керергә җыена. Намаз укымыйча гына. Әмма ләкин бит Коръәндә адым саен, адым саен әйтелә, намаз турында әйтелә, намаз турында. Аллаһ Тәгалә безне намаз белән сыный, шушы биш вакыт намаз белән сыный. Мин моңа бик Аптырыйм. Мин моңа бик йөрәгем әрни. Нигә татар халкының шушы хәтле зур проценты намазда түгел? Диннең кадерен белми. Бу бит патша заманы түгел. Әйе, патша заманында чукындырганнар, куркытканнар, Себер сөргәннәр име, мәчетләрне япканнар. Совет заманында мәчетләрне яптылар, манараларны кистеләр, муллаларны атып асып бетерделәр. Хәзер бит андый заман түгел. Әнә нинди манаралар тора, Аллаһ исемнәре язылган, күрәсезме? Нинди манаралар авыл саен икешәр, өчәр, дүртәр, бишәр мәчет булган авыллар бар. Китапларның ниндие генә чыкмый. Без дингә килгән вакытта Рәшид абыстай белән мәет күмү йолалары китабы да юк иде, үзебез бастырдык кулдан язып. Ротаторда китап итеп тегеп, мәет күмү йолалары да юк иде. Киергә кием юк. Кыска итәкләр бөтенесенме? Кибетләрдә бер әйбер юк. Хәләл кибетләр юк. Китап юк. Укыган кеше юк. Алай да халык бит тырнаша-тырнаша дингә килергә тырышты. Ә хәзер бөтенесе бар бит. Чат саен хәләл кибет. Чат саен күлмәк кибете. Китапның ниндие генә юк, татарча, русча, гарәпчә, төрекчә. Ул телефоннан укырга була, өйрәнергә була, бөтенесен. Күңелеңдә бар икән, бөтенесен өйрәнергә була. Халык нәрсә өчен дингә килми? Мин галим кеше буларак та, язучы буларак та, милләтче буларак та, моңа үземә яхшы мәгънәдә милләтче, милләтен яратучы кеше, сорау куям. Халык, безнең татар халкы ни өчен дингә килә алмый? Сез ул турыда уйлаганыгыз бармы? Моны бит җыелып уйларга тиеш бөтен галимнәр. Ну, галимнәр үзләре диндә түгел. Чөнки безнең халкыбыз элеккеге яшәү рәвешеннән аерыла алмый. Кешенең яшәү рәвеше бар, образ жизни диләр. Элеккеге яшәү рәвеше. Кунак килә, ярты куялар, җырлап утыралар, күп вакытын ял, ял дигән вакытларын концерт, театрларда, диңгез буйларында уздыралар. Мин чама белән генә аларга да каршы түгел, кеше, кешенең күңелендә нәрсәдер бар икән име, ниндидер тартылу бар икән, бөтенләй кисеп атып булмый аны. Әкрен генә. Әмма ләкин синең яшәү рәвешең шушы күңел ачуга, концертларга, театрларга, бәйрәмнәргә, диңгезләргә генә кайтып кала икән, анда дингә инде урын булмый, җәмәгать. Булмый, керми ул дин. Кергәндә чыгып китә. Күңел ачкан, бәйрәм иткән халыкның яки тормыш куган, тормыш куа. Менә Мишәр якларында шулай. Көне-төне эшлиләр име. Абзар тулы мал, яхшы машина, яхшы йортлар, бөтенесе бар. Намаз гына юк. Әле ул турыда аерым кайтырмын. Намаз гына юк. Ягъни безнең халыкның бер өлеше бәйрәм итә, байраклар, буш вакытын, бер өлеше дөнья куа. Икесендә дә дингә урын юк. Сәбәбен дә беләм кебек. Кем боларны дингә чакырыр? Муллалар чакырырмы? Укытучылар чакырырмы? Галимнәр чакырырмы? Кем боларны чакырыр? Инде бер караганда көне-төне татарча сөйләп тора торган телевизорыбыз да бар. Хозур нәшрияты бар. Хозур телевидениесе бар, име? Халыкка бит инде боларны аңлатырга тиешләр кебек. Ягъни халык үзенең элеккеге яшәү рәвешеннән аерыла алмый. Икенче сәбәбе. Халык беләсезме нәрсәне дин дип кабул итә? Дингә ышанам дигәнендә. Халык кабул итә. Менә хәзер тагын кайтам, шушы үзем яши торган Түбән Новгород өлкәсенә бер мисал китерәм. Бу авылда, мин яши торган авылда, 100% бөтенесе дә әйтә, әлхәмдүлилләһ, мин мөселман ди, мин диндә ди. Әмма ләкин намазны икебез генә укыйбыз мәчеткә барып. Икебез ул бара, аның артында мин барып басам, мәчет җылап тора кебек, без дә бармасак. Җомга көннәрендә инде шул дүрт-биш карт була инде, бер нәрсә итми торган, бер нәрсә аңламый торган, шушы кеше артына басып укый торган. Чәчем чыккан мәллә? Ярар, үзең кара инде. Менә бу авылда, беләсезме, без мөселман дип нәрсә өчен әйтәләр? Бу авылда мыжлап тора өчесе, җидесе, кырыгы еллары. Болар бай, боларның балалары Мәскәүдә, бөтенесе, бөтенесе акчалы. Болар шушы өчесе, җидесе, кырыгын дин дип кабул итеп, бары тик шуның белән генә яшиләр. Миңа кайвакытта әйтәләр, Фәүзия ханым, кагылмагыз шул өчләре, җиделәренә. Халык шуңа ияләнгән. Халык бүтәнне белми, шунда булса да Аллаһ сүзен ишетә. Бер караганда алар да дөрес кебек. Җәлил хәзрәт тә шулайрак әйтә. Әмма ләкин мин күрдем, шушы өчесен, җидесен, кырыгын дингә алмаштырган кешеләрне. Алар аны дин диләр. Аларга әйтеп кагылып та булмый. Мин ди менә уздырам ди, сәдакамны бирәм ди, дога кылдырам, мулланы чакыртып ди, үзе белми, әлифне таяк дип тә белми инде ул. Миңа шул җиткән ди. Намаз дип карыйсың, миңа шул җиткән ди. Менә мин куркып киттем, әйтәм, безнең бөтен милләт шундыйга әйләнсә хәзер. Мин өчесе җидесен 40 талашырга җыенмыйм. Фетнә чыгарырга да җыенмыйм, чөнки бу фетнә темасы. Бер якта уздырырга, бер якка уздырмаска. Шуны әйттең, авыл җыелып сугыша башлый. Әмма ләкин мин сезгә нәрсә күргәнемне сөйлим. Әле безнең якта болай ук түгел. Болар ягында менә ике кеше без намаз укыйбыз. Намазга йөрмиләр. Халык дин дип кабул итә менә шушы мәҗлесләрне. Багышлыйлар, нитәләр, этләренә, пәчеләренә, мәчеләренә, әллә кайчан үлгән, череп беткән бөтенесенә менә утырып көн үтә. Әлхәмдүлилләһ, өстемнән төште ди. Бу динме? Аллаһ Тәгалә бер җирдә дә, Коръәндә дә, хәдисләрдә дә әйтми бит. Менә шушыларны уздырсагыз, өстегездән төшә дип. Менә мине дөрес аңлагыз. Мин фетнә чыгару өчен килмәдем. Халык утыра икән, әни әйтеп калды, үзем дә әни туганнарга янына кайтып, әнинең елында сөйләдем. Бу диндә юк дидем. Бу диндә юк, Коръәндә дә юк, хәдисләрдә дә юк. Башка ислам динен тота торган бер милләттә дә юк. Бу татарда гына калган. Бу чукындыру заманнарыннан калган. Бу Поминкалар дип атала. Мәйтәм, урыслардан чукындырудан кергән. Халык көчләп чукындырганнан соң яңадан исламга кайткан. Шушы ырым-шырымнары ияреп килгән артыннан. Бу диндә юк. Әмма ләкин мин ни өчен кайттым әнинең елына? Сезгә шушыларны сөйләү өчен һәм туганнарым арасында араны өзмәс өчен. Туганнар белән араны өзү ул да гөнаһ бит. Аңлап калыгыз, мәйтәм. Сез әнине кайчан да искә аласыз, кайчан да искә ала алабыз. Теләсә кайсы көнне. Утырырга, җыелырга, Коръән укытырга, дога кылырга. Әмма ләкин бәйләп куймагыз бу көннәр белән. Дингә әйләндерә күрмәгез дип, шушы сүзләрне әйттем. Ягъни халык шушыны дин дип кабул итә. Икенче куркынычны күрдем. Менә йөргәч бит инде пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вәсәлләм дә әйткән, йөрегез, гыйбрәт алыгыз дип. Сәяхәт итегез. Йөргәч, шушында яшәгәч, безнең якта булмаган әйберләрне күрдем. Дин дип бирелә ул. Дин дип бирелә. Менә ул якта бар бер авыл, Куйсуы дигән. Шушы авылда инде күптән үлеп череп беткән бер абзый булган. Аны инде изге дигәннәр, ишан дигәннәр, әүлия дигәннәр, ярар үлгән беткән җавабын үзе бирер бу абзый. Аның ниенә кермибез үлгән кешенең. Үлгән беткән бит инде моңа дога гына кирәк. Шушының өенә килеп, бөтен мишәрләр Мәскәүләрдән, бөтен яктан кайтып, шушы бабайның өенә килеп дога кылдыралар. Дога кылдыралар. Ягъни бу нәрсә дигәнне аңлата, миңа әйттеләр, без бит Аллаһтан сорыйбыз, без бит бу бабайның рухыннан сорамыйбыз, диделәр. Мин әйттем дә, ник сез анда барып сорыйсыз? Маллар китешә, йөзәр баш сарыклар китерәләр име. Аннан ашлар пешереп ашап. Шушында барып дога кылганнан соң тормышы нилебез, догаларыбыз кабул була да, балам укырга керә, хатыным бала таба, фәлән төгән дип үзләрен үзләре ышандыралар. Мин аларга бер генә сорау бирдем. Ни өчен сез анда барып сорыйсыз? Сез бит иң куркыныч әйберне эшлисез. Сез Аллаһы Тәгаләгә ширек кыласыз. Ягъни Аллаһтан сораса әйберне бу бабайның өенә барып сорыйсыз. Ни өчен мәчеткә барып сорамыйсыз? Шушы авылда мәчет янәшә генә, мәчетләренә барып намаз укыдык. Миңа һаман әйтәләр, без Аллаһтан сорыйбыз, без бу бабайның рухыннан сорамыйбыз. Мин әйттем, бер хәдис әйттем. Сез беләсезме, әйтәм, ширекнең нәрсә икәнен? Аллаһка тиңдәшлек кылу. Ширек, дидем, караңгы төндәге кара таш өстендәге кара кырмыска кебек. Хәдис. Ул шул хәтле сиздермичә килә. Караңгы төндә кара таш өстендә кара кырмысканы кем күрә? Ширекне дә ул әйбәт булып килергә мөмкин. Сез шул хәтле ияләнгәнсез, мәйтәм, моның ширек икәнен дә аңламыйсыз. Ни өчен раз сез бу өйгә килеп сорыйсыз, димәк, сезнең күңелегездә нәрсәдер бар, бу өйдә укылган догалар кабул була дигән сүз бар. Ә нигә мәчеткә барып укымыйсыз? Ә нигә күрше йортка барып укымыйсыз? Монсына беркемнең дә җавабы юк. Мәйтәм, сез үзегез дә сизмичә, Аллаһка тиңдәшлек кылып, шушы бабайның рухыннан, аның өеннән бәрәкәт көтәсез, дидем. Бу инде суфиларның эше. Бәрәкәт көтү. Утырган җиреннән, утырган урындыгыннан, башкасыннан. Менә бу якларда моны бетереп булмый. Чөнки монда бөтен кеше килә. Монда бөтен кеше килә, мәскәүләр, атказанган артистлар, спортсменнар, фәләннәр сәдакаларын калдыралар, авыл кешесе сарыгын ниен калдыра име, дога кылдыралар шушылай иттереп, Садыйк бабай рухы тегесе монысы, әстәгыфирулла, әстәгыфирулла. Аннан без инде барып менә муллалары белән мин сөйләшеп карадым. Әйтәм, муллалары нинди кеше икән? Муллалары безнең кебек кеше. Аңлыйсызмы, муллалары менә мин уйлаган кебек уйлый. Әмма ләкин болай диде. Халыкка гыйлем кирәк, диде. Халык гыйлемгә килгән, уже гыйлем алган халык анда бармый, диде. Безнең авылларда менә кем әзме күп моны аңлый, гыйлем дигән сүз ул теге утырып ни генә укып утыру түгел, шушыларны аңлаткан һәм шушыларны аңлаган кеше, моның ширек икәнен аңлаган кеше анда бармый, диде. Монда читтән киләләр, диде. Әмма ләкин ул әйтте, әгәр хәзер халыкка шушыны күтәреп чыксаң, сугыш чыга, җәмәгать. Сәнәк сугышы чыга халык белән, халык моны бирми болай гына. Ягъни менә наданнар әкренләп-әкренләп китеп беткәч, шушының ширек икәнен аңлаган кешеләр анда бармый башлагач, ул инде ул йортка бару тукталыр, әле аны паломничество диләр, Аллам сакласын. Менә, безнең якта андый ук әйбер юк, шулай бит? Юкмы сезнең якта? Юк, Алла сакласын. Каберләр ниләр турында Риза Фәхретдинов та аңа бик каршы булган. Шул ук авылда, Рәшит Баһапов авылында, анда бит инде Хәйдәр Бигичевлар, Рәшит Баһаповлар туган. Шундый яклар бит инде ул, талантлы яклар. Бер әйбер бар, тораташ дигән. Шушы тораташка сәдака куерга баралар. Монысы гомумән истукан бит инде, име? Потларга гыйбадәт кылу бит. Бер изгелек эшләйбез дип барабыз. Менә баралар. Шушы потларга тораташ, тораташтан нәрсәдер көтәләр. Коточкыч бит, име? Бездә бит андый әйбер юк. Бу да ширек бит, җәмәгать. Бу да ширек. Аның ширек икән инде мәдрәсәләр бетерү дә кирәк түгел. Безнең әби-бабаларыбыз моны эшләмәгән бит. Шушындый әйберләрдән сак була күрегез. Шуннан мин уйлана башладым, нигә халык бындый соң? Каян килгән бу? Тораташларга бару име, шушы бабай йортларына бару. Беләсезме, мин моңа чама белән җавапны таптым. Һәр су эчеп куям да җавабым әйтә. Сез дә уйлый торыгыз. Болай сөйләү аңлашыламы? Әһә, бисмилла. Мин бит инде сорауны куям да, бу сорауны инде дөнья, тормыш үзе куйган, җавап эзли башлыйм. Ни өчен бу болай? Менә ни өчен халыкның бер өлеше, мишәрләр дип әйтик инде, акыллы гына халык име, дәүләт тоткан халык заманында, Казан ханлыклары чорында булган халык, ни өчен шушындый ырым-шырымга кереп баткан? Мин мондый сорау болай дип җавап таптым, үземә күрә. Бу халыкның бер өлеше, мишәрләрнең, анда нәрсә әйтсәң дә, бераз мукшылар белән дә кушылганнар. Ягъни анда җирле халыклар мукшылар, мордвалар, эрзә халыклар име. Монда мукшылар белән кушылу бар. Сездә чирмешләр белән кушылу бар, аңа беркая китә алмыйсың. Бар марилар, чирмешләр. Безнең якларда чуашлар белән кушылу бар. Татарстанның бер районында сплошной чуаш име. Татар дигәнендә чуаш, чуаш дигәнендә татар. Аңлап та булмый хәзер. Ә ул халыкларның, мин аларны кимсетеп әйтергә теләмим, нәрсә бар, бар шуны әйтәм. Ул мариларның, мукшыларның диннәре мәҗүсилек булган. Язычество. Алар шул ташларга табынганнар, агачларга табынганнар, марилар хәзер дә агачларга табыналар. Чүпрәк бәйләгәннәр, әнә чуашлар һаман чүпрәк бәйли. Аларның мәҗүсилек, язычество каннарында калган. Алар ислам дине кабул итеп тә, ничектер менә татарга чыккач бит инде ул барыбер татарга әйләнә, ислам динен кабул итә. Менә аларның авылларында ислам дине кабул иткән, татарча сөйләшә торган Ерак бабалары мукшылар, эрзәләр булган бер бер катлам халык бар. Мин инде уйлыйм, болар име каннарында, нәселләрендә булып шушы мәҗүсилек. Әллә шул чыга микән, шул тарта микән? Боларны шушы тораташларга тарта име, ырым-шырымнарга тарта. Бу минем нием генә, гоманлавым гына, чамалавым гына. Чөнки шул хәтле яратып, тырышып йөриләр шушы урыннарга, име, аларны берничек туктатып та булмый. Кан тарта боларны. Шушы ырым-шырымга. Вроде татар, вроде мишәр име, мөселман да кебек име. Ну, шунда бара. Ну, биш вакыт намаз укыган кеше анда бармый инде. Бармый, һаман шул наданлык. Беренчесе. Икенчесе, менә безнең бит инде дин, дин дә дип әйтмим инде, татар халкында динне бик каты тотучылар булган. Аларны кадимичеләр диләр. Бик каты. Шул ук вакытта булган суфилар. Ишеткәнегез бармы суфилар дип? Ишаннары булган аларның, әнә Түнтәрдә Ишми ишар булган, аны атып үтергәннәр бит инде э, революциядән соң. Аларның ишаннары булган. Суфилар, ишаннар ул бер секта кебек. Менә алар инде э, аларның үзләренең ниләре бар, зур теге э, тәбәнәк биеклеккә ирешү, тегесе монсы Дагстанда бик күп инде алар мыжлап торалар суфилар. Менә аларның дин тотуында шушындый ырым-шырымнарга, хикмәткә, бәрәкәткә Төрле әйберләргә омтылу бар. Мин сезгә моны галим буларак әйтәм. Өйрәнгән кеше, язучы буларак әйтәм. Алар халыкны шуның белән тотып торганнар элек. Ырым-шырымнар белән, менә кыш көнендә җиләк җыйган, елга өстеннән ялан аяк чыгып киткән теге якка. Алар шундый әйберләрне яратканнар, гади халык шундый әйберләрне яраткан һәм курыккан. Гади халык дингә шушылар суфилар аша килгән. Һәм шул суфичылык калган. Ырым-шырымнар, бәрәкәт. Менә имеш, миңа үземә дә әйткәннәре булды. Сезнең арттан утырыйк әле, сезнең арттан утырсаң бәрәкәт. Алла сакласын, мәйтәм, якын килмәгез. Корым сөртеп китәм утырган урыныма, чтоб сез якын килерлек булмасын. Аларда менә шундый әйбер бар, изге кеше, э, ни кеше, әүлия кеше, әүлия исеме дә бирәләр әле. Аның артына укыса, утырсаң, калган ризыгын ашасаң, тегеләйсәң, былайсаң, аның сүзен тыңласаң, инде бәрәкәтле буласың да, кеше белмәгән әйберләргә ирешәсең. Җәннәткә арт капкадан гына керәсең. Менә шушындый әйбер бар аларда. Ул наданлыктан киләме? Мин аны аңлап та бетермим менә. Шушы суфичылыкның да тәэсире булгандыр дип уйлыйм. Чөнки патша заманында дин тыелган вакытта халык качып-посып шушы ырым-шырымнарга ябышып яткан. Менә бер өлеше чукындырулардан соң поминкалар белән килгән, икенчесе тагын шул тыюлар аркасында суфичылыкка качып, урманнарга качып, дәрвишләр булып йөреп, ашамыйча, эчмичеме дигәндәй, шушындый динне шулай кабул итү, итү булган. Болар берсе дә дөрес түгел, җәмәгать. Безнең динебез бик гади һәм аны ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Аңа ырым-шырым да кирәкми, аңа әүлияләр эзләп йөрү дә кирәкми. Бик гади. Гадел бул, кешелекле бул һәм шушы фарызларны үтәргә тырыш. Аллаһка ышану, намаз, хаҗ мөмкинлегең булса, зәкят мөмкинлегең булса, ураза мөмкинлегең булса. Ну, намазга гына мөмкинлегең булса дигән әйбер юк. Башың эшләмәсә, җүләр булсаң, шундый булсаң гына намаз укымасаң ярый. Җүләр кеше булсаң гына. Акыллы кешегә намаз мәҗбүри. Менә шуңа күрә шушы ырым-шырымнарны ничек туктатырга, җәмәгать? Ничек туктатырга? Ник моны муллалар сөйләми? Ник моны абыстайлар сөйләми? Һәм безнең Татарстанга да кереп килә әкрен генә. Мин бездә юк, бездә юк дип әйтсәм дә, бездә дә әкрен генә кереп килә шушы әйберләр. Мин бу әйбердән бик куркам, чөнки хәзер Риза Фәхретдиновлар юк, өстәл төяп тора торган. Бездә дә изгеләрнең каберләрен эзләп йөриләр. Әйе, каберләрне өйрәнергә кирәк тарих буларак. Белергә дә кирәк. Менә монда Риза Фәхретдин, рухы шат булсын, тыныч булсын, монда Шиһаб Мәрҗани. Әмма ләкин Төркияләрдәге кебек ул каберләрдән барып сорарга ярамый. Менә мин 30 ничә ел элек Төркиядә булдым, беренче тапкыр булган вакытымда. Һәм әле ул вакытта теге күптән инде 30 гына ел түгел икән, бер 35 ел, 35 ел әйе. Әле ул вакытта дин бик зәгыйфь, иман зәгыйфь. Мине алып киттеләр болар бер җиргә. Һәм кабер тирәсендә зыр-зыр әйләнә башладылар. Мин сез нишлисез дим. Менә монда бик изге кеше ята диләр, әүлия диләр. Без аннан сорыйбыз, иртәгә безгә юлга чыгарга ярыймы, юкмы? Төркиядә мыжлап тора анда мондый әйберләр. Мин әйттем, бер катлыгым белән, ник сез Аллаһтан сорамыйсыз соң дидем. Нәрсәгә сезгә бу кеше дидем. Ул үлеп череп беткән бит инде. Ул сезгә нәрсә әйтә алсын дидем. Аллаһтан ник турыдан-туры сорамыйсыз, дидем. Ә инде болар бутый башладылар, тегеләр менә ул изге кеше, арадашчы, аның догалары кабул була, аның догасы өзелгән бит инде, дидем. Менә шушы әйберләр Татарстанга да керә башлады. Мин инде уйладым, бу безгә беркайчан кермәс. Риза Фәхретдиновлар бик каты әйтеп калдырган, якын килмәгез, йөрмәгез, изге дип әйтмәгез. Аллаһның урыннары бөтенесе дә изге мәчетләр әнә Мәккәдә, Мәдинәдә дә, нидә генә, Иерусалимда гына өч изге мәчет. Башкаларын изге дип тә әйтергә ярамый. Шулай итеп, бу әкренләп Татарстанда да сизелә башлады. Бик сак булыгыз. Ул урыннарны өйрәнергә мөмкин бары тик тарих буларак кына. Менә безнең әби-бабаларыбыз Казанны бирмәс өчен сугышып шушында һәлак булганнар, рухлары шат булсын, дога кылырга. И бетте китте. Анда барып нәрсәләрдер сорап йөрсәң, син гөнаһ өстенә гөнаһ аласың, Аллаһ Тәгаләгә ширек китерәсең. Аллаһ Тәгалә әйткән, бөтенесен кичерермен дигән. Бөтенесе дә нидән, колларымнан. Әмма ләкин бер әйберне гафу итмәм, дигән. Миңа тиңдәшлек кылганны, дигән. Ягъни, кем дә кем Аллаһтан сорамыйча башкадан сорый икән, башканы өстен күрә икән, милләтме ул, нәчәлникме, ниме, аннан гына көтеп тора икән, Аллаһны онытып, бу инде Аллаһы Тәгаләгә ширек кыла дигән сүз, һәм Аллаһ Тәгалә аны кичерми, Аллаһ сакласын, һәм бик каты җәзасы киләчәк дөньяда ук. Менә шушы әйберләрне белсәгез, ширек турында вәгазем шушы минем. Аннан соң менә билгә, Биләрдә бар безнең ширек кыла торган урын. Биләрдә, беләсезме Биләрдә нәрсә бар? Биләрдә, мин дә Биләрдә булдым, ну, анда бармадым, менмәдем. Фәүзия Бәйрәмова да монда менә дип әйтсеннәр дип. Кара таш менгереп куйганнар. Битумнан Мәккәдәге кебек кара таш ясап куйганнар. Һәм шунда килеп хатыннар зыр-зыр әйләнә. Кайсы бала сорый, кайсы ир сорый, кайсы нәрсә сорый име, зыр-зыр әйләнә. Төшкәч мин алардан сорыйм, сез нишлисез, дим. Бу бит битум менгереп куйган. Биләр бернинди изге җир түгел. Сугышып каннары коелган тарихи урын. Кара таш битумнан сорамыйлар, бу бит Мәккә түгел, бу бит Биләр. Бу паломничество түгел, хаҗ диләр әле. Шуннан аска төшәләр дә, аска төшәләр дә, Изге чишмә дигән чишмәләре бар. Бер көн чувашлар шунда агачка чүпрәк бәйли, икенче көнне урыслар килеп колоколларында чаң сагалар, өченче килеп татарлар корбан чалалар. Ә хәдис бар. Мәҗүсиләр гыйбадәт кылган җирдә гыйбадәт кылма дигән. Ягъни бу корбан чалулар да харам. Бөтенесе харам. Мәҗүсиләр янында безнең халык биләрне менә шушы тораташка әйләнде. Әллә кая мишәр арасына барасы юк моның өчен. Һәм бу инде әллә ничә еллар бара. Дин әһелләре әйтми. Абыстайлар әйтми, бу ярамый дип. Или әйтәсезме? Менә шул җәмәгать. Ә мин язучы гына, мин тарихчы гына. Минем әйткәннәрем аларга барып та кермәскә мөмкин. Әмма ләкин мин шуны беләм, мин әйтмим икән, бу минем өстемдә калачак. Менә шул Койсу имамына да әйттем. Бер ул дөрес әйтә. Халык әзер түгел боларны кабул итәргә. Мин әйттем, алар үлә бит боларны белмәгән килеш, дидем. Алар үлеп китә, без әйтергә тиеш бит, дидем. Бу сүзләрне дидем. Ана ул да уйланды. Чөнки кеше хакыйкатьне ишетмәгән килеш үлеп китә һәм без дә гаепле булачакбыз. Без белә торып аларга әйтмәдек, куркып фетнә чыгыр дип. Без дә гаепле булачакбыз. Менә ширек турында вәгазем, хәзрәт, шушы. Әйт, тагын бер тапкыр әйтәм, мин абыстай түгел. Мин чит илләрдә дин буенча гыйлем алмадым, мин моны сезгә тормыш тәҗрибәсеннән чыгып һәм үземнең азмы-күпме булган гыйлемемнән чыгып әйтәм бу куркыныч әйберләрне. Болар куркыныч әйберләр. Ширектән бик сак булырга кирәк. Ырым-шырымнар бөтенесе ширеккә китерә. Менә ширек турында дин әһелләренең дә әйткән яхшы гына фикерләре бар барыбер инде. Китаплар чыгып тора. Идрис хәзрәт Галәветдин дә бу турыда китаплар язды. Э, безнең э, Мәлих хәзрәт Ибраһимов та язды Чаллыда. Мин бит инде 30 нчы елым Чаллыда яшәдем. Шуңа күрә аларны мин Казан галимнәреннән бу әйберләрне ишетмәдем дә, күрмәдем дә. Аллаһ насыйп итсен аларга да шушылар турында сөйләргә. Менә бу вәгазьнең бу өлеше тәмам булса, хәзрәт, сүз әйтмисезме? Аннан соң э, хәзер болай эшлибез. Мин гел бер мин генә сөйләп тормас өчен, мин хәзер әзрәк кенә утырам да, сез миңа сораулар бирегез. Ярыймы? Аннан мин тарихка, әдәбиятка күчермен. Шулай дәвам итсәк ярыймы? Алайса теге гел бер кеше сөйләп тора, ә сез катнашмыйсыз. Менә сезне нәрсәләр борчый? Нинди сораулар борчый? Халыкны дингә китерү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ширеккә кереп батмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Әйдәгез, сөйләгез. Бу 40 сырт дигән китапта анда мишәрләр дип әйтелә, ул теге Магнитогорск кырыенда ул башкорт мишәрләре, алар ничек, нинди мишәрләр болар, а? Сез сөргенгә сөрелгәннәрне әйтәсезме? Юк, анда авыллар әйтә бит. Ә беләсезме, анда нинди алар менә шушы Петр I заманында яңадан чукындырулар башлангач, Екатерина икегә хәтле, шул якларга күчеп киткән мишәрләр. Татарлар, әйе, татарлар, башкорт түгел. Алар Оренбур далаларына да качканнар чукындырудан. Чабаталы морзалар дип ишеткәнегез булса, чабаталы. Ягъни Петр I заманында, бу инде 17 гасырның азагы, 18 гасырның башы, аларга көчләп чукындыру куркынычы яный башлый, бөтен малларын тартып алалар, әйтәләр, сез крепостной крестьяннар тотырга хакыгыз юк, Сез яки чукынасыз, чукынмыйсыз икән, бөтен әйберегезне алабыз. Дворецларыгызны алабыз, җирләрегезне алабыз. Бер өлеше менә Юсуповлар, не князь Юсуповлар име, башкалар бер өлеше чукынган татарларның, морзаларның, бу менә шушы Мишәр яклары, Темников яклары, Кадым яклары, Пенза яклары, мишәрләре бер өлеше чукынган һәм урыс милләте составына күчкән. Ә чукынмаганнары бер әйберсез калган. Чабаталы морзалар диләр аларны, князь, дворяннар. Болар киткәннәр Башкортстан ягына җәяүләп, болар киткәннәр Ырынбур далаларына, болар киткәннәр Чиләбе якларына, мишәр авыллары, алар көчле, алар гайрәтле, аларда интеллект та бар, иман да бар, һәм алар, әлхәмдүлилләһ, бүгенгесе көндә дә яшәп яталар шушы авылларында. Мин авылларда булганым, алар аерылып торалар, а? Алар аерылып торалар, алар кыяфәт белән дә, алар гайрәт белән дә, алар иман белән дә, алар аерылып торалар. Менә ырым-шырым кермәсә, мишәрләр, алар иң көчле халык. Менә шу ырым-шырымнан тартып ала алсак мишәрләрне, алар дөньяны да алып баралар һәм динне кертә алсак, көчле иттереп, име, мишәрләр дөньяны тотып тора торган халык. Менә шул ырым-шырым һәм дөнья куу аларны әзрәк кенә диннән читләштерә. Диннән син читләштең икән, Аллаһ Тәгалә синең юлларыңны яба әкренләп-әкренләп. Менә 40 сырт буенча җавабым. Әле 40 сыртка кайтырбыз, иншаллаһ. Бу 40 сырт дигән китапны сез Себергә үзегез әзрәк барып йөреп яздыгызмы? Ул бит на документальном основе шикелле. Алайса әдәбияткә Алайса әдәбияткә күчәбез хәзер. Алайса әдәбияткә күчәбез. Әле сатырга да килдек бу 40 сыртны. Менә без аны яңадан чыгардык. Фәния ханым ярдәме белән ул анда өч роман ие. Без аларны аерым-аерым чыгарып, менә Соңгы намаз, 40 сырт, әле Гөләйзә дигәне дә бар. Халыкка бераз сатырга да кертәбез, чөнки китапханәләрдә юк китаплар, санаулы гына. 40 сыртка күчәм алайса, җәмәгать. Хөсәен, син аннан соң әкренләп китапларны алып керерсең, яме, сатырга Рәшит белән чыгып. 40 сырт болай, җәмәгать. 2002 елның 15 октябрь тирәләрендә Татар конгрессыннан үлгән ирем белән Җәмил ковидтан үлде. Татар конгрессы безне Магнитогорскига җибәрде. Хәтер көненә дип. Машиналар белән безне килеп алдылар Магнитогорскидан. Мин белә идем анда сөргенгә сөрелгән татарлар барлыгын. Мин инде уйладым, 15 октябрь булгач, Иван Грозный Казанны алган көнне уздыралар дип. Юк. Ул аларның Иван Грозный Казанны алган көнгә туры гына китергәннәр. Ул аларның сөргенгә сөрелгән көннәрен уздыралар икән. Хәтер көне дип, Татарстаннан 100 мең кеше сөргенгә сөрелгән, муллалар, тарихчылар, укытучылар име. Коточкыч булган ул. Көн саен эшелоннар килеп торган Магнитогорскига татарларны төяп, әбиләр, бабайлар, Мәккә Мәдинәләрдә укыган, кияүләре, кызлары, киленнәре, вак-вак балалар име. Боларны сөргәннәр Магнитогорскига. Ярар, без боларның килдек хәзер хатын хатын көнен уздырырга. Мин ул вакытта конгресс әгъзасы. Мине тетрәндерде, болар бүленеп утырганнар. Бер якта Әлмәтләр утыра, бер якта Кукмаралар утыра, бер якта Сабалар утыра име, шушындый яулыклы апалар, оныклары, балалары сөргенгә сөрелгәннәрнең Тәкәнешләр утыра. Мондагы гына Тәкәнеш бит инде Кукмара районының. Мин тетрәндем боларны күреп. Болар килеп утырганнар һәм соңыннан мәҗлес беткәч, Коръән мәҗлесе инде бу, шушы ачтан үлгән, катып үлгән, сөргендә үлгән, анда да төрмәләрдә үлгән муллаларның исемлекләрен укый башладылар. Йөзләгән кеше. Әллә ике, әллә өч сәгать укыдылар шушы үлгән муллаларның исемлеген. Анда кемнәр генә юк. Безнең Саба районында әллә ничә кеше. Мин белгән кешенең нәселләре Миңгәр авылыннан име, Сатыш авылыннан, Сабадан, сезнең яктан бөтенесе. Мин шок хәлендә булдым. Шушы хәтле халык сөрелгәнлеген мин тарихчы, язучы буларак та әле белми идем һәм мин килеп аларның оныклары белән таныштым. Өй буенча киттем. Үлеп бетмәгән әбиләр, кайсы 7 яшьтә сөрелгән булган ата-аналары белән, кайсы 12 яшьтә, Тәкәнештән 16 яшьлек Гайшә әби, мин барганда инде ул 90 ничәләрдә иде, сөйләп бирде атасын. Атасын ничек итеп атканнар әле Тәкәнештә вакытта ук. Моны атасын алганнар да, Кандыбин дигән чекист Алла юк дип әйтергә кушкан. Бу Аллаһ бар дип әйткән, моны атып үтергәннәр. Аллаһ бар дип әйткән өчен Тәкәнеш мулласын. Ә хатынын абыстайны 7-8 бала белән Магнитогорскига сөргенгә сөргәннәр. Сөргенгә сөрер алдына әйткәннәр, үзеңнең җирләреңне чәчеп кит, колхозга кермәгән булганнар. Моның бер әйбере юк. Моны урамга куып чыгарганнар. Бу авыл буенча киткән шушы Тәкәнештә орлык бирегез миңа. Үзенең укучылары, Үзе аларга дәрес биргән, бабай аларга дәрес биргән, имамлык иткән, орлык җыеп йөргән. Бирегез бер генә уч орлык. Иначе атып үтерәләр авылда ук. Орлыкны җыйган, чәчүен чәчкән, балаларын алган, сөргенгә киткән Мөхлисә абыстай шушы. Шуның кызлары миңа җылый-җылый сөйләделәр. Кешеләр баракта бетләп үлгәндә дә без бетләмәдек. Әни безне биш вакыт намазны укытты. Чаршауларыбызны тартып өзәләр иде комендантлар. Намаз укыган бабайларның комганнарына пычрак салып куялар иде, сиеп куялар иде, шушындый мыскыл итәләр иде. Галушларына, итекләренә тәкә итеп куялар иде, намаз укый алмасын дип. Һәм шушы Мәккә, Мәдинәләрдә укыган бабайларны общий туалетны чистартырга кушып, чиләкләп, Һәм ат итеп җигеп казах далаларына шушы тизәкне түктергәннәр шушы бабайлардан. Юлда егылып үлгән күбесе, ачтан үлгән имеш шушы бабайларның. Андагы хәлләрне сөйләп бетерерлек түгел. Ул муллалар кайсы акылдан шашкан, кайсы катып үлгән, кайсы ачтан үлгән. Боларны китереп ташлаганнар Магнитогорскийга име, бер нәрсә юк. Магнитогорский да юк әле, домны мичләре дә юк, торырга урын да юк. Үлеп булмый бит кыш көне. Болар землянкалар казып кергәннәр. Җир асларына кергәннәр. Авыл-авыл керергә тырышканнар үз авыллары белән. Аннан боларга бараклар төзегәннәр. 400 кешелек бараклар. 400 кешелек. Тәрәзә дә юк, түшәм дә юк, пыяла да юк име. Комендант йөри. Атып асып бөтенесен. Атып аста үлгән кешеләрне чыгарып кына аталар. Без Марс Тукаев белән утырып архивта. Үлгән кешеләрнең исемен алдык. Бер елда гына да әллә 40 бит булды, алып бетерерлек түгел. Бер яшьлек баладан башлап 90 яшьлек бабайга хәтле. Кайсы катып үлгән, кайсы ачтан үлгән, кайсы болай үлгән, кайсы тегеләй үлгән. Коточкыч халкыбыз анда кырылган. Шушыларны белгәннән соң, ничек иттереп әсәр язмыйсың? Миңа бер апа сөйләде, 7 яшьлек вакытта китерделәр. Боларны эшкә куганнар, юк, 7 генә яшьлек булмаган, бу инде эшкә, анда уже 11 яшьтән эшкә чыгарганнар. Эшкә конвой бара, бу яктан да конвой бара ди, бу яктан да конвой бара. Егылсаң аталар, мин хәзер мылтыклы кеше күрсәм калтырыйм, диде. Шушы апай, әллә Азнакай районыннан шушы калтырый башлыйм. Һәм боларны домны мичләренә кирпеч ташырга менгергәннәр. Әсәрдән беләсездер. Козел дип атарган ул аркаларына итеп. Ул балаларның аяклары дер-дер калтырый. Алар аска егылып төшеп үлгәннәр. Ул бала ничек менсен анда хәтле? Менә татарларның каннары өстендә төзелгән Чиләбе ни ул, металлург комбинаты. Аннан кеше бит инде болай яши алмый, качарга ният итәләр. Качабыз. Үлеп беткәнче бер баласы үлә, әби үлә, бабай үлә, ачтан үлә, бетләп үлә, катып үлә име. Качарга ниятлиләр. Ә боларны саклыйлар кругом. Һәм килешеп менә минем геройларым инде килешеп, син бу яктан барырсың, мин бу яктан барырмын, балалар бу яктан барыр, урманда очрашырбыз. Ә 40 сырт менә теге якка, менә Магнитогорскидан Башкортстан ягына чыгу өчен Урал тауларының 40 сыртын үсәргә кирәк, үтәргә кирәк. 40 сырт исеме нәрсә өчен? 40 сырт, бер сыртта әбиләре үлеп кала, бер сыртта балалары үлеп кала, бер балаларын күпердә үк аталар, кызларын тоталар, кире җибәрәләр име. Шушылай итеп һәр сыртта берәр кешеләре үлеп кала качкан кешеләрнең. Менә бу бит символик исем. Бу бит безнең татар халкының 1552 елны Казан алынганнан соң үткән 40 сырты. Бу Чиләбе генә түгел. Без Батыршаларны биреп, без Сөембикә ханбикәләрне биреп, без Кол Шәрифләрне биреп, шушы 40 сыртны үтәбез, җәмәгать. Һаман үтәбез 40 сыртны. Болар да шулай үткәннәр. Ир белән хатын исән калган, авылга кайтып егылганнар, хатын үлеп котылган, ирен яңадан тотып җибәргәннәр. Менә иң авыр моменты, мин моны барып авылларда белдем. Качып кайтканнан соң яңадан авыл советлары тотып җибәргән. Бер бабай ике тапкыр качкан, өченчесендә туганнар әйткәннәр, син хәзер яңадан барып җитерлек тә хәлең юк, яшәрлек тә, сине атып үтерәләр. Һәм моңа баз казып, Сталин үлгәнче шушы базда утырган абзый. Шул чокырны барып карадым әсәрне языр алдыннан. Күз алдына китерәсезме, кеше ничек куркытылган, барыбер тотып җибәрәләр дип. Сталин үлгәнче берсе инде, бөтенесе алай түгел, киткәннәре дә булган, калганнары да булган. Кыскасы, халыкның анда өчтән бер өлеше үлеп беткән. 100 мең татарның. Мин ул турыда мәкаләләр дә яздым. Мин барганда Мәдхия абыстай исән иде. Минем Саба районыннан инде ул, Килдебәк авылыннан. Ул миңа бик күп әйберләр сөйләде. Ул 7 яшьтә булган менә, бутадым. Ул 7 яшьтә булган Мәдхия абыстай. Ул да шулай сөйләде. Качтык диде, тоттылар. Мунчага кереп, общий мунчада шәрә килеш, шлангалардан хлорлы сулар сиптереп сукырайды күп кыз балалар. Кычкырышып җиргә, нидә, мунча идәнендә чүгәләдек таш идәнгә. Кыз балалар бит, чишендереп име, ирләр шлангта хлорлы су белән имеш бетләгән, ниткән. Без нигә кайтышка инде, әби дә үлгән, барактан безне чыгарып атканнар, торырга урын юк, һәм шушы Мәдхия абыстай киткән казах далаларына. Кая барсын бала? Ата-ана качып караган, юкка чыккан име, аннан табыл, алар кайтканнар бөтенесе. Әнисе төрмәдә утыра качкан өчен, әтисе тоже качып йөри Мәдхия абыстайның. Бу киткән казах далаларына. Һәм казах далаларында күрә бер мәет ята. Мәет тулган инде. Һәм мәетнең күзләрен карга чукый. Мәдхия абыстай сөйләде моны. Бу мәетне жәлләп, шушының өстендәге, үзенең өстендәге менә асын хәтерләп, алъяпкычы белән мәетнең битен каплый. Һәм моны бер казак карап тора. Кара әле, ди, бу бала иманлы икән бит, ди. Хәтта мәетнең дә күзен чукыттырасы килми, ди. Сөйләшә башлый. Безнең бит телләребез аңлашыла казаклар белән. Анда казак далалары башлана. Күрә бу бала, Коръәнне дә белә. Бу бала намаз да укый, алып кайтып китә өенә, ашата, балаларына Коръәннәр укыттыра, әйтә, балам, син бездә кал, ди, минем балаларыма да Коръән укытырсың, ди. Ул әйтә, юк, ди, анда минем туганнарым, алар ач, ди. Кыскасы, ипиләр тоттырып балага шулай итеп, сразу ашамагыз, дип. Кайтарып җибәрәләр. Һәм ул шушы казак ниләрне аннан соң инде әнисе дә төрмәдән чыга, туганнары да табыла, әтисе дә аннан соң нитлә чыга урманнардан. Шушылай итеп бу бала, 7 яшьлек бала арадашчы булып, шушында име, казак далаларына ризык ташып, ата-анасын исән калырга ярдәмче була. Күрәсезме, нинди ниләр? Бу Мәдхия абыстай соңыннан Гамил Афзаллар белән әле бер мәктәптә укый. Ул вакытта татар мәктәпләре дә була. Мәдхия абыстай укый, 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 завучлар була, югары мәктәпләр бетерә, техникумнар бетерә һәм абыстае була шушы Магнитогорскийның. Мин аны күреп калдым, әлхәмдүлилләһ. Ул миңа бик күп әйберләр сөйләп калдырды. Менә алар сөйләгәннән язылган әйберләр, җәмәгать, 40 сырт. 40 сыртны әзме-күпме аңлата алдыммы? Үзәк өзгеч тарих, чын тарих, исемнәрен дә үзгәртмәдем диярлек. Ничек бар, шулай бирдем. Бераз гына үзгәрттем инде, әдәби әсәр ни кертеп инде, рәвеше кертеп. Әмма ләкин алар сөйләгәннән, үзем күргәннәрдән яздым. Әйтәм бит, шул әбиләрнең өйдән өйгә йөреп, бөтенесен язып алып, шушы әсәр туды. Тагын кайсы әсәр буенча сорауларыгыз бар? Мин үзем укыганнан иттем инде. 40 сыртны укыдыгыз, име? Ул сезгә тәэсир итте, име? Бөтен халык шулай ди, шуңа күрә без аны яңадан чыгардык. Ул тетелеп беткән, ул юк инде китапханәләрдә. Библиотекада юк, бик иске. Бик иске тетелеп беткән, шуңа күрә менә яңадан чыгардык, сатырга да алып килдек. Гөләйзәне тотып сөйләргә юк, Хөсәен. Керә кергән ки, Рәшит, син булыш әле, анда китаплар күп бит. Өч китапны да сатырга алып килдек. Әлхәмдүлилләһ. Әйе. Булмаса, бер сорау бирергә. Бирегез, бир, бирегез. Берне дә, икене дә. Безне эзәрлекләүләр беттеме инде хәзер? Эзәрлекләүләр беттеме? Бик, бик ни сорау, әйбәт сорау. Бик әйбәт сорау. Бик күп тилмерттеләр. Бетми инде ул. Бетми ул. Әмма ләкин мине Аллаһ Тәгалә саклый. Мин шуны сизеп торам. Инде алар планы буенча мин күптән бетергә тиеш идем. Өебезне дә шартлаттылар. Аварияләр оештырдылар ничә тапкыр. Бөтен җиргә юлларны яптылар, депутатлыкка да яптылар. Ничә тапкыр судить иттеләр. Уголовный татарны яклаган өчен, мөселманнарны яклаган өчен, мөселманнарны төрмәләргә утырта башлагач, мин чәчрәп чыктым бит инде, Чистай мөселманнарын. Үземә ачтылар эш, үземә судить иттеләр. Ну, төрмәгә утыртуга барып җитмәде, шартлы рәвештә, условный дигән әйбер бар. Ну, бары уголовник булып йөрисең. Ә административный штрафларның иге-чиге юк. Әле соңгы, соңгысын әле күптән түгел, бер ел элек кенә түләдем 80 мең. Татарларны яклаган өчен, ансы да. Бер генә дә әшәкелек юк. Милләтне яклаган өчен, мөселманнарны, татарларны яклаган өчен штраф та штраф, авыз да ачып булмый. Но мин барыбер, әлхәмдүлилләһ дим. Әле төрмәдә утырмыйм бит. Төрмәдә утыручылар да бик күп. Дөресен әйткән өчен, әлбәттә, сүзе бар. Әмма ләкин Аллаһ сызмасын. Бөтен җирдән сызалар. Бөтен җирдән сызалар, бер җиргә чакырмыйлар. Шуңа күрә инде мин чакыралар икән, өч кеше булса да барам, сөйлим. Хөкүмәткә каршы сөйләмим. Башка милләтләргә каршы сөйләмим. Әллә ничек әле урыс галимен күтәреп йөрим. Әмма ләкин үз халкыма бирмим. Үз халкымның телен дә, динен дә, үзен дә яклыйм. Чөнки аның бүтән яклаучысы юк диярлек. Юк. Язучылар куркытылган, галимнәр куркытылган, сәясәтчеләр вообще авызларын ачмый. Дип парламентларда Бәйрәмовалар юк хәзер. Урамнарга чыгып сүз әйтеп булмый хәзер. Шуңа күрә инде мин киләм дә халык алдында дин сөйлим белгәнем кадәр, тарих сөйлим, әдәбиятны сөйлим. Аңлаган кеше аңлар. Беркемгә каршы котыртмыйм, үз халкымны яклыйм. Әйтәм, кешенекенә тимим, үземнекен бирмим дим. Үземнеке дигәне ул сез. Сезне дә якларга кирәк. Зур трибуналардан да, чит илләргә барып та якларга кирәк. Мин ул эшне эшлим, әлхәмдүлилләһ, сөенә-сөенә эшлим. Аллаһы Тәгалә миңа шушындый бәхетне бирде дим. Менә шуңа күрә курыкмагыз, борчылмагыз, мин исән. Менә хәзер кырыемда ирем дә бар, ул да минем кебек намазлы, тарихчы, тарихны белә. Ул, әлбәттә, инде администрациядә эшләгән, главный архитектор булып эшләгән хакимияттә. Эшне белә, дөньяны белә, фикерләве минемчә. Әлхәмдүлилләһ, без икәү, балаларым Казанда. Улым инде бик яхшы диндә, ничек дип әйтим инде, чит телләрне белә, гарәп телен дә белә, Коръәнне дә бик яхшы белә. Берәр нәрсә белмәсәк, аннан сорыйбыз инде. Берәр нидә шикләнсәк, нитсәк, улым ничегрәк булыр, аннан сорыйбыз. Ул ярдәм итә дин мәсьәләсендә. Тарих мәсьәләсендә мин үзем инде башкаларга ярдәм итәм. Тагын нинди сорауларыгыз бар? Сезнең бу китап рус теле, рус телендә бармы? Юк. Минем әдәби бер генә китабым да урыс теленә тәрҗемә ителмәгән. Минем урыс теленә тәрҗемә ителде менә. Чыңгыз Айтматов турында. Чыңгыз Айтматовның әнисе татар хатыны булган Кукмарадан, Мәчкәрәдән. Мин аның турында китап яздым Нәгыймә апа турында. Кыргызстаннарга барып, Киров архивларына барып, бит инде сез Вятка губернасына кергән Кукмаралар тоже. Менә Татарский мать Чингиз Айтматова дигән китапны татарча яздым. Урысчага улым тәрҗемә итте. Монда Альберт дип язган, Сөләймән инде, без аны Сөләймән дип йөртәбез. Төрекчәгә тәрҗемә итте. Менә монда Рәшит утырды бит, Салкын Чишмәдән. Рәшитләрнең бик якын туганнары Төркиядә. Шулар төрекчәгә тәрҗемә иттеләр. Башка телләргә дә бик кызыксыналар, чөнки бик әйбәт язылган. Укылышлы, халык елый-елый укый. Ә минем әдәби әсәрләрем берсе дә русчага тәрҗемә ителмәгән. Ни өчен? Внучка минем политолог булып, нидә, нидә, шуның өчен Юк, тәрҗемә ителмәгән. Әле минем Күчем хан дигән романым бар Себер татарлары турында. Гөләйзә дигән романым бар чукындырулар турында. Минем романнарым күп, тарихи романнарым. Мин дингә килгәннән соң тарихи романнарга күчтем. Мәйтәм, мәхәббәт ниләр инде безгә бармый, яшем дә бармый. Мин элек тә бик мәхәббәт белән мавыкмадым, ул хәтле иттереп язмадым инде, теге тышкылдатып, пышкылдатып дигәндәй. Юрган асты әдәбияты дим инде мин. Минем юрган асты әдәбияты юк. Тарихи әйберләр генә. Ә ни өчен тәрҗемә юк? Беренчедән, үзем бирмим теләсә кемгә. Теләсә кемгә мин тәрҗемәгә бирмим. Минем дәрәҗәдәге кеше кирәк тәрҗемә итәргә. Икенчедән, әле моны теләсә кем алмый да, куркалар. Куркалар, чөнки дөреслек монда ярылып ята, әдәбият аша булса да. Кычкырып тора. Татарларны чукындырулар да, репрессияләр дә ул минем темам. Чукындырулар көчләп һәм репрессияләр. Икесенә дә минем әдәби әсәрләрем бар. Чөнки нәрсә өчен әдәби әсәрләр язам? Халык әдәби әсәрләр укый. Бөтен кеше дә фәнни әйберләр укымый. Тарихчыларның әйберләрен укымыйлар. Алар русча беренчедән, икенчедән халыкка аңлашылмый ул. Халык әдәби әсәрен укый. Мин хаҗдан кайткач язуымнан туктадым, куркып, язарга ярый микән дип. Аннан соң инде миңа Идрис хәзрәтләр әйтте, Фәүзия апа, языгыз диделәр. Сезнең язганнарыгыз безнең вәгазьгәрләргә караганда да көчлерәк диделәр. Менә шушы китабымны укып, Идрис хәзрәт, инде ул элек тә чыккан ие, бер 25 ел элек тә чыккан ие. Әйт, әйткән, әйттергән, Фәүзия апа язсын дигән, Аның вәгазь, аның китаплары безнең вәгазьләргә караганда 20 тапкыр көчлерәк дигән. Чөнки мин тормыштан алып язам. Тормышта дингә килүнең авырлыклары, нинди каршылыклар бар, эштә нинди яулык бөркәнүнең дә каршылыгы бар бит. Аларны да тыялар бит. Намаз укыган кешегә нинди авыр бит ул яулыгын сала алмый. Сала алмый ул яулыгын. Менә шушы авырлыклар, каршылыклар, мөселманнарга каршы булган каршылыклар турында әле мин 25 ел элек Соңгы намаз дигән әйберемне яздым. Бер йорт, бер йорт, шәһәр йортлары име. Шушында ук диннесе дә, шушында ук наркоманы да стена аша гына, шушында ук зиначысы, фәхишәсе дә име, иреңне дә алып чыгып китә ул синең. Шушында ук намаз укыган хатын өстеннән таптап чыгып китер, китергә мөмкин. Тормышта нәрсә генә юк, җәмәгать. Болай майлап куйган матур гына рәсем түгел. Дин тотуда, дингә килү, ул сынау. Ул коточкыч сынау. Әле иң башта үзеңнең якыннарың кабул итми. Туганнарың, атаң, анаң. Шушы әсәрдә минем бер кыз баланың образы бар. Ул тормыштан алынган. Яулык бөркәнеп намаз укыган өчен үз анасы моны психбольницка бирә. Минем кызым җүләрләнде дип. Психбольницка бирә үз анасы, ул тормышта булган хәл. Ире китә. Бер хатынның ире китә. Коточкыч ниләр, баласы Чечняга сугышка китә. Чечня сугышында бу икенче сугыш. Бер ягында чеченнар ягында, икенче ягында Россия ягында сугышучы балалар, татар балалары. Шундый фаҗига менә име, бер-берләренә мылтык күтәрәләр, татар балалары анда барып. Болар бөтенесе тормыштан алынган әйберләр. Миңа кайтып сөйләделәр боларның бөтенесен. Мин әдәби әсәргә булса да кереп калсын, соңгы намазы кешенең. Соңгы намазы турында, менә халыкның соңгы намазы турында. Бу җан тетрәткеч әсәр бу. Мин моны хәтта тыныч кына сөйли дә алмыйм. Моны укырга тырышыгыз. Бу безнең турыда. Чөнки бүгенге көндә мөселманнар турында язылган әдәби әсәр юк. Бу бердәнбер. Шушы Рифат Спиригин дигән дин не галим, әдәбият галиме миңа бер трибунада әйтте. Минем шушы яшемә җитеп, диде, ул вакытта 70-тә иде микән, 80-дә микән, Рифат абый, минем дин турында әле мондый көчле әсәр укыганым юк иде, диде. Дин турында. Бер караганда бу дин турында да түгел, бу әдәби әсәр. Әмма ләкин халык моны дингә өндәү дип кабул итә. Һәм миңа Тәүбә мәчетендә кибеттә эшләүче бер кыз әйтте, апа, диде, Сезнең бу китабыгызны укыгач, диде, мин салган яулыгымны яңадан яптым, диде. Яулыгымны салып ташлаган идем, диде. Сезнең бу китапны укыгач, диде, миңа бит бернинди каршылык юк. Мин яулыгымны салып аттым. Ә бу хатын нинди авырлыклар күргән. Моны эшеннән дә чыгарганнар. Зур урында итә торган хатын булган, зур уку йортларының җитәкчесе. Моның ире дә киткән, моның улы да үлгән. Бу бит намазын калдырмады, соңгы намазын Аллаһка ялварып китеп барды, өен шартлатканнан соң. Минем нәрсә бар, минем бер авырлыгым юк. Мин яулыгымны салып бәргән идем, яңадан яулыгымы бөркәндем, диде. Күрәсезме, әгәр шушылай тәэсир иткән икән, бу да минем өчен савап. Бу да минем өчен савап. Мин савап өчен дә язам. Әдәби әсәр язу өчен кулың кычытканнан гына түгел. Шуңа күрә менә бу китапны да укырга, укырга тырышыгыз. Монысы инде гомумән дә үзәк өзгеч китап, җәмәгать. Бу Гөләйзә. Бу беләсезме кем? Гаяз Исхакыйның Зөләйха дигән драмасын беләсезме? Фильмы да бар, Гаяз Исхакыйның Зөләйхасы. Теге хатын белән бутамагыз, Гүзәл Яхина түгел. Юк. Ул куркыныч әйбер. Гаяз Исхакый Зөләйха дигән драма язды. Аның буенча фильм төшерделәр. Бу ягъни Зөләйха ул тормыштан алынган образ, көчләп чукындырганнан соң, көчләп чукына, көчләп урыс кешесенә кияүгә биргәннән соң, шушы урыс кешесенә ялгыш агу эчертеп үтереп, 20 ел каторгада булган хатын. Шушындый кеше турында Гаяз Исхакый әсәр язды. Исхакый аны язды 1907 елны яза башлый ул аны, где-то 11-14 елларда бетерә. Ә аның прототибы беләсезме кем булган? Менә шушы Гөләйзә дигән хатын булган. Чөнки Зөләйханың архивларда бер генә документы да сакланмаган. Ул аны тормыштан алып язган, тормыштан, шушы Гөләйзәдән алып язган. Ә Гөләйзәнең архивларда документлары сакланган. Ничек итеп чукындырганнар, ничек итеп чукындырганнан соң яңадан исламга кайткан, ничек итеп моны хөкем иткәннәр, ничек итеп моны иреннән аерганнар, ничек итеп моның балаларын тартып алганнар, бөтенесе архивларда сакланган. Чистайда булган хәл, Чистай районында булган хәлләр, хәзерге Чистай, Казан архивларында бөтенесе дә бар. Без моны бер галим белән өйрәнеп, Галим дигән исеме дә Галим аның. Ул документаль китап язды, чөнки аның авылдашы ул. Мин шушы документаль китап нигезендә һәм архив документлары нигезендә Гөләйзә дигән романымы яздым. Бу бик авыр роман. Моны күп кеше укый алмый, йөрәгебезгә ябыша ди. Сез әйтерсез, көчләп чукындырулар Иван Грозный вакытында гына булды дип. Тагын әзрәк укыганыгыз әйтер, Петр I заманында гына булды бит. Ничек инде ул 19 гасырда көчләп чукындырулар булырга мөмкин? Булган, җәмәгать. Беләсезме ни өчен булган? Екатерина II бик әйбәт закон чыгарган. Ул где-то 1780 елларда бик әйбәт закон чыгарган, һәркем үз динен тотсын дигән. Чөнки күргән Пугачев явы көчләп чукындыруларга каршы җавап булган. Батырша явы көчләп чукындыруларга каршы әби патша немец хатыны күрә. Бу татарны җиңеп булмый, аның диненә кагылырга ярамый, көчләп чукындырырга ярамый. Һәм закон чыгара. Көчләп чукындыру булырга тиеш түгел дип. Әмма ләкин асын әйтә, бысын әйтми. Ә элек көчләп чукындырганнарга нишләргә? Аларның бит исламга кайтасылары килә. Алар бит өстән-өстән генә христиан. Поп кергәндә тәрек тагалар, поп чыгып киткәч, иконаларны чыгарып куялар да чоланга, Коръәнне кертеп куялар. Башларына түбәтәй кияләр. Һәм безнең милләтнең дүрттән бере шушылай итеп кәгазьдә генә христиан, ә чынлыкта мөселман булган. Һәм әз генә законнар үзгәрү белән алар яңадан исламга кайтканнар. Һәм әби патша шушындый закон чыгаргач, күпләп исламга кайту башланган. Әмма ләкин андый закон юк. Элек чукындырганнарга кайтырга дигән закон юк. Синең әби-бабаларың элек чукындырылган икән, синең балаларың да инде чиркәү кенәгәсенә христиан дип языла. Һәм моннан бары тик суд белән яки патша әмере белән генә котылырга була. Судлашып берничә авыл чыккан яңадан исламга, аннан соң аны япканнар. Беркемне чыгармый башлаганнар. Халык судлаша, прошениелар яза. Нигә патшаларга яза, без бит мөселман идек. Әби-бабаларыбыз мөселман иде. Безгә рөхсәт итегез исламга кайтырга. Без рус телен дә белмибез. Без ул чиркәүләргә кереп нәрсә укысын да белмибез. Без мөселман, Алла хакы өчен безгә рөхсәт итегез дип патшаларга хат яза башлыйлар. Әмма ләкин боларны кайтармыйлар. Менә шушы халык баш күтәрә. 40-50 восстание була. Шушы 1830 еллардан башлап, даже әйтер идем, башыннан ук башлап. Бу бара каядыр 1905 елны Николай II туктата бу көчләп чукындыруларны. Ахыргача. Ул указ чыгара, бернинди көчләп чукындыру юк һәм элек көчләп чукындырганнарга үз диннәренә кайтырга ирек дигән. 1905 елга хәтле халык көрәшә, аларны кайтармыйлар һәм хатыннар шушы чиркәү кенәгәсенә кермәс өчен беләсезме нишлиләр? Авылы-авылы белән чукындырылган бит име? Сезнең дә менә монда әйттеләр, ике чукындырылган керәшен авылы бар дип. Хатыннар балаларын чиркәү кенәгәсенә кертмәс өчен, авырлы хатыннар урманнарга барып бәби тапканнар. Елга буйларына барып бәби тапканнар һәм кендек бауларын тешләре белән чәйнәп өзгәннәр. Һәм яңадан авылларына кайтмаганнар, чөнки кайтса анда поп көтеп торган чиркәү кенәгәсе белән. Һәм алар дөнья буенча киткәннәр, җәмәгать. Дөнья пока тотылганчы, алар киткәннәр авылларына кайтып балаларын чукындырмас өчен. Чөнки поп көтеп тора. Попка да акча кирәк, чөнки алар чукынганнан соң алар чиркәүләргә налог түләргә тиеш булганнар чиркәү кенәгәсенә кергәч. Аның да рәте булган. Аларны җибәрмәс өчен поплар бөтенесен эшләгәннәр. Шушылай итеп бу мескен хатыннарны тотсалар кире кайтарганнар. Ә менә безнең Гөләйзәбез, безнең Гөләйзәбез, документларда Гөләйзә дип язылган. Күрәсезме, нинди матур исем. Ә бу вакыйгалар бара 1838 елны. Әле генә бит, име? Моның әти-әнисе әби-бабаларын көчләп чукындырылганнар. Әтисе Ишмөхәммәт Василий, әнисе Гөлзада Фёкла булып йөри. Документларда бу Фёкла, ә бу Пелагия. Пелагия дип әйтәләр, Гөләйзә түгел, Пелагия. Моны Биләр пубы белеп ала, бу Биләргә якын. Биләр пубы белеп ала да килә. Син Пелагия ди. Ике балаң туды ди, чукындырмадың ди. Бу әйтә, мин мөселман ди. Бу чынлап та чын мөселманга кияүгә биргән булалар никахлап. Анда теге чукынмаган ниләр дә булган, чын мөселманнар да булган. Бар менә шул керәшен мөселманнары, керәшен дип язылып та мөселман булып йөргән, бар крепостной руслар ул авылларда. Бу әйтә, мин мөселман ди. Мулланы табалар, мулла әйтә, мин аларга никах укыдым ди. Мин аның керәшен икәнен белмәдем ди, чукынган икәнен ди. Кыз әйтә, мин дә белмәдем ди, ике бала бар уже. Биләр пубы моны хәзер Казанга яза, Чистайда гына хәл итә алмагач. Әмма Казаннан җавап килә. Хөкем итәргә, судить итәргә, иреннән аерырга, суд ясарга бу хатынга. Шулай 7 ел судить итәләр бу хатынны. Бөтен авылны судить итәләр. Бу Чистай районында бу Гаяз Исхакыйның авылыннан күренеп тора бу авыл. Чирүле Шонталысы, туганы Кыр Шонталысы, ние судить ителгән авылы Чирүле Шонталысы, шушы авылларда. Моны хәзер хөкем итәләр, 7 ел буе хөкем итәләр. Бөтен авылны, мулласын, ни-ниме, әти-әнисен чакырып китереп инде. Бу инде гел мин мөселман дип бара. Шуннан моңа керәшен побы ялына. Пелагия ди, сине хәер иреңнән аералар ди. Сине хәер Себергә җибәрәләр ди. Ике балаңны алып чукындыралар барыбер ди. Синнән сорап тормыйлар ди. Үз ризалыгың белән ризалаш ди. Пока сине авылдан куганчы, сөргәнче, яңа туздырганчы, бер нәрсә югалтмыйсың бит. Чукын. Менә чиркәү яңадан еңе итәбез. Тәүбә итәсең, покаяние ясыйсың, бөтенесен эшлибез, бер сәгать вакытың җитә. Бөтенесе искечә калачак. Ирең дә чукыныр, балаларың да чукыныр, бер нәрсә, бер нәрсә синең тормышыңда үзгәрми. Бу мескен хатын мамык шәле астыннан Коръәнне күтәреп чыгара да әйтә, ә мин Аллаһ каршында ничек җавап бирермен, ди. Күрәсезме? Бер класс белеме булмаган, мәдрәсәләр бетермәгән хатын шуны белә, Аллаһтан килдек, Аллаһка китәбез. Әйтә, мин Аллаһ каршында ничек җавап бирермен? Аңа Библиягә кул куеп ант итәргә кушалар, судларда шундый бит тәртип. Ул әйтә, минем Коръәнем бар, ди. Мин урысча белмим, ди. Мин христиан динен белмим, ди. Җылый инде шушылай иттереп. Ну, барыбер суд була. Моны аерырга дип карар чыгаралар, балаларын аерып алалар, моны иреннән аерырга дип карар чыгаралар, балаларын аерырга дип карар чыгаралар. Моны алырга киләләр, алырга киләләр. Һәм шул килгән көнне, җомга көн була бу, ирле ире әтисе белән ире барыбер мәчеткә киткән булалар. Бу намазлык өстендә сәҗдәдә үлә бу хатын. Пристав шулай яза. Без килгәндә ул уже үлгән иде, ди. Без алырга килгән. Аны алып китә алмыйлар. Аллаһы Тәгалә аның җанын ала, болар килгәнче ала. Аннан соң китә ызгыш-талаш, ничек күмергә? Атасы төнлә менә моны мөселманча күмеп куя, Ишмөхәммәт атасы Василий дип булып йөри. Аларның бөтенесен соңыннан сөрәләр ул авылдан. Поплар инде әйтәләр, ул христианка, аны отпевать надо, чиркәүгә куеп. Кыскасы, хәзер төнлә күмелгән һәм иртә белән инде кабер өстендә талаш китә. Ул вакытта шулай булган. Иң куркыныч әйбер булган ул вакытта татарлар өчен туу белән үлем. Туу белән үлем. Тугач, поп килеп җитә чукындырырга, мулла килеп җитә исем куярга. И бала өстендә сугышалар. Үлгәч, поп килеп җитә отпевать итәргә, мулла килеп җитә җеназа укырга. Теләсә нәрсә эшлә. Милләтнең бер өлеше менә шулай газап чиккән. Монда да шулай. Гөләйзә юк уже, чиркәүгә куеп булмый, гәүдәсе юк. Моны күмгән уже атасы, үзем җавап бирермен дип. Хәзер попны инде каберне ачырга кушалар хәзер. Ул вакытта тәртип шундый булган. Каберне ачырга, попны тибеп төшерәләр, бар керәшен побын теләсә нәрсә эшлә чыгар дип. Бу чыга төшә, ә кабердә беркем юк. Кабердә беркем юк. Монысы инде халык сөйләде, җәмәгать. Монысы протоколларга кертелмәгән. Халык сөйләде. Атасы күреп калган диде, төнлә белән Аллаһның фәрештәләре бу хатынның җиназасын алып, моны туган авылына күчергәннәр. Бу халык сөйләве. Мондый әйбер протоколларга керә алмый. Кабер буш була. Моны баласы күреп кала, баласы тотлыга торган булып кала моны күргәннән соң төнлә белән рәхмәт фәрештәләре Гөләйзәне күчерәләр туган авылына. Менә килен булып төшкән авылына түгел. Кыскасы, барыбер эш судлар тукталмый. Атасын сөрәләр, анасын сөрәләр, мулланы хөкем итәләр, авыл халкын чыбык белән суктыралар. Әмма ләкин законнар үзгәргәч, Николай I заманында була бу кабахәтлек эшләр. Законнар үзгәргәч, алар бөтенесе әкрен-әкрен авылларына кайтып, нәсел барыбер дәвам итә. Гөләйзәнең инде урыны җәннәттә булсын. Менә бу халык сөйләве буенча һәм документларга таянып, 80% Зөләйхага туры килә. Каторгасы гына юк. Каторгасын инде Гаяз Исхакый үзе уйлап тапкан. Нәрсә өчен Зөләйха вымышленный герой дим? Чөнки документлар юк. Суд документлары Гөләйзәгә генә. Менә суд ниләре бар? Архив бар бит әле. Архивтан бер җиргә китә алмыйсың. Зөләйха дигән хатын судить ителмәгән беркайчан да. Чистай өязендә. Гөләйзә дигән хатын судить ителгән. Шуңа күрә инде без барабыз галим белән. Менә бу прототибы Зөләйханың шушы Гөләйзә дип. Мин бу әсәрне укырга тәкъдим итер идем, җәмәгать. Нәрсә өчен? Беренчедән, тарихны белү өчен. Тарихны белү өчен. Менә безнең әби-бабаларыбыз име, дин өчен, иман өчен ничек көрәшкәннәр? Күрәсезме? Ничек итеп динне саклап калганнар? Башларында тәре эленеп тора, кылыч эленеп тора име. Мәчетләрен җимерәләр, яндыралар. Халык урманнарга качып булса да динне тоткан барыбер. Ничек диннең кадерен белгән? Чөнки ул белгән Аллаһ каршында җавап бирергә кирәк булачак. Һәм иманны бирмәгән, үлсә үлгән, иманын бирмәгән. Менә тарихны белү өчен һәм бүгенге көннең кадерен белү өчен, җәмәгать. Бу әйберләр кирәк. Аларга дога инде әлбәттә кирәк. Бүгенге көннең кадерен белү өчен. Беләбезме кадерен? Дин иреге бар бит әле. Бу совет елларындагы дин тыю да юк. Совет елларын хәтерегезгә төшерәле. Ничек әти-әниләр качып ураза тотканнарын, ничек итеп балаларның авызларына су салып йөргәннәрен ураза тот, уразаларын боздыру өчен, ничек итеп муллаларны сөргенгә сөргәннәрне, андый әйбер бармы? Аерым кешеләргә бардыр, җәмәгать. Дөнья бу. Ул гарәп илләрендә дә бар, аерым мөселманнарга. Ул Төркияләрдә дә бар. Бар. Төрмәләр бар, төрмәләрдә кемнәрдер утыра. Хәтта менә мин укыдым әле бер көнне генә, бүгенге көндә Россиядә төрмәдә утырган һәр 10 кешесенең 7-се мөселман икән дип. Мин чайкалып куйдым. Мин мондый әйберне белми идем үзем дә. Һәр 10 кешенең 7-се мөселман булгач, Алла сакласын дип тә куясың инде. Әмма ләкин сезнең тынычмы авылыгызда? Әлхәмдүлилләһ. Намазлыкларыгызны тартып алмыйлармы? Юк. Мәчетләрегезне япмыйлармы? Юк. Авыл халкының ничә проценты намаз укый? Бөтенесе. Алайса сезнең турында роман язырга кирәк. Менә безнең авылдагы кебек икебез генә укып йөрибез. Менә бу бит гыйбрәт алу өчен кирәк. Бүгенгенең кадерен белү өчен кирәк. Мәчетләрнең кадерен белү өчен кирәк. Гыйлем бирүчеләр бар, иң иң сөенечлесе шул. Халык үсеп чыкты, гыйлем бирерлек кешеләребез бар. Безнеңгә килгәндә бит кеше дә юк өйрәтергә. Рәшидә абыстайның койрыгына ябышып, итәгенә ябышып йөрдек Казанда Исхакыйның. Бер сүз әйт әле, бер дога өйрәт әле дип. Юк иде. Хәзер бит бар җәмәгать. Чукындырмыйлар бит, яулыкларыбызны тартып төшермиләр, намазлыкларыбызны тартып алмыйлар. Ник кадерен белмибез без диннең? Менә бу китаплар шуның өчен языла, гыйбрәт өчен. Халык гыйбрәт алсын, диннең кадерен белсен. Шлагбаум ачылды, мөмкинлек бар, эшләп калырга кирәк. Менә шушының өчен бу китаплар языла. Бу китапларыбызны алып килдек барысын да. Рәхим итегез, сорауларыгыз булса җавап бирәм. Мин сезне арыткан булсам, әзрәк ял итәм. Хөсәен, бәлки син сөйләрсең әзрәк, мин ял итеп торыйм. Юк, юк, әзрәк Түбән Новгород өлкәсе турында сөйлә. Анда ничә, ни тарих нинди, ничә татар яши, мурзисаларны сөйлә бераз, мин ял итермен. Давай. Тагын исәннәрез бергә. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва Без инде Нижгар татарлары булабыз. Урысча әйткәндә, западный татарлар инде. Ә тик Сибирь татарлары восточный. Без самый көнбатыш, бездән артык татарлар юк, чөнки без менә бүген генә бардык Рязань ягына. Темникларны беләбез, аннан соң инде Рязань, Касим ханлыгы булган Аканың западный ягында Аканың Касим ханлыгын ишеткәнегез бар бит? Касим ханлыгы. Без шунда бардык, анда бер Россиядә сакланган хан мәчете, хан мәчете. Шахали заманнары вакытларында да хан мәчете, шул мәчеттә да шул мәчеттә инде без намаз укыдык барып. Алла каршында булсын. Ханский мәчет саклана. Анда халык инде татар халкы русча галанган, әтик без анда безне каршы алдылар. Анда бер Равил Терегулов эшмәкәр кешесе русча сөйләшә. Татар телен белмиләр алар. Татар телен белмиләр. Ә бездә инде Аллага шөкер, менә без инде Арзамас, анда бар Арзамас шәһәре, бәлки беләсез, Нижгарда. Шуннан без менә Сергач яклары диләр, Сергач татарлары диләр безгә. Хотя инде без тарих буенча Алатыр татарлары. Вот, без дә Аллага шөкер телебезне дә беләбез, динебез дә бар. Но менә инде аның җитмәгән урыннарын Фәүзия ханым сезгә сөйләде. Аның өстендә без эшлибез. Ну, без инде, безнең ана аталар инде Сергач татарлары ц белән сөйләшү диләр инде. Монда сез ч белән, ш белән, без инде цыкылдап сөйлибез, чәй димибез, чәй дибез, чукынганга чукынган дибез. Менә шундыйлар. Без инде шул, ну, без шундый, без инде шундый туган инде, нишләргә инде. Вот. Ну, әллә ни әйтсәк тә, татар ул һәр бер урында ул татар, хоть монда булсын, хоть сездә, хоть без менә бергә булган, икенче ел инде бергә яшибез, Аллага шөкер. Вот без проблема общениеда булмады бер нәрсәдә. Ну, бар төрле сүзләр белсәк. Сездә сарык диләр, бездә куй диләр. Вот менә шундый. Аларны без барысын да беләбез инде. Диде шулай. Ә болай без бер халык, тарихыбыз да бер. Менә бүген генә сөйләштек. Малмыжда чыгыш ясады ул. Миңа да туры килде берсе. Мин инде русларга русча сөйләдем инде, мин рус мәктәбе бетердем. Вот, мәтәм булган Малмыжский княжество, булган Казан ханлыгы, Малмыжский княжество булган Казан ханлыгында. Вот. Әйе, Малмыжда бүлдем сүзегезне, извините. Даже институт булган безнең, Казаннан килеп укытканнар. Күрәсезме, менә сез арттырдыгыз да белемебезне, рәхмәт. Вот, ә безнең якта инде бәхәс бара. Ну, без, как мин инде тарихчы, мин вообще үзем инженер-архитектор. Ну, озак инде бер 15-20 ел тарих белән шөгыльләнәм, беләм ул тарихларны. Бар версия, что Казан ханлыгы Сура дигән елга белән бетә, Сура. Ул Киева Волгага, Иделгә. Но без инде әле менә точно Фәйзия ханым белән беләбез. Граница Казанского ханства булган 200 километр тагы да көнбатыш көнбатыш ягына, западка да. Ул менә хәзер анда Арзамас шәһәре бар. Урыс Арзамас шәһәре. Шунда. Ә без Арзамастан восточный торабыз. Безнең бер кучада бер 34 авыл. 34 5 районда 17 авыл безнең менә Красный Октябрь районы, безнең район центры Уразовка, без яшибез Әтәр авылда. Вот. Шул тагын да бер нәрсә әйтмәк телимен. Мон тагын да бер шундый бар сложный вопрос, бер бар конфликтный ситуация дияргә дияр, ягъни спорный Мишәрләр кайсы барганмы Казанны алырга, кайсы юкмы? Андый хәлләр булган, дөрес, булган андый хәлләр. Касим ханлыгы Шаһ Али үзенең кешеләре белән, әскәрләре белән килгән. Аннан Арзамастан Акага тәтле булган Темникское княжество. Анда Темник татарлары, Западная Мордовия и Восточная Рязань кадым татарлары. Да, алар килгәннәр. Шул Темников Еникейларга, Темников Мурза Еникеевлар шул шул ук Сурада, Алатырь янында Сураны чыгар өчен Явыз Иван Грозныйга өч мост эшләгәннәр. Ул хәлдә булган. Ә менә Арзамасның бу ягыннан килгәч инде, монда алар менә Свияжскийда бер елны крепость эшләгәннәр, кирмән, икенче елны килеп инде Иван Грозный аның аша, аның ярдәме белән Казанны яулап алган дип. Шулай сөйлиләр. Ну, без примерно шулай беләбез, ул дөрес шулай сөйлиләр. Но, ягъни каршы торулык тотынган Арзамас янында ук. Бездән әлдә 200 километр западный, 200 километр. Анда Иван Грозный халык әскәрләренә каршы уже анда хәзер Архангельский дигән авыл бар. Безнең инде документлар бар, без беләбез, анда каршы торганнар. Берсәк монда гына килгәннәр, анда әле хәзер Гагинский район ди, Лукаянский район диелә. Анда инде Иваково дигән авылда тагын да каршы торганнар, бик каты сугыш булган. Аннан тагын монда Сура янына киләләр, анда Мурзица авылы, менә Фәүзия ханым әйтте. Фәүзия анда инде булган Грозный крепость Текибизбей булган сепаратист хан Золотой Орды. 1365 елны әлдә ул нигезләнгән булган анда. Шуннан бирле инде анда татар крепостьлары булган, алышынган не управлениясе, ну, утар. Анда инде бик каты сугыш булган. Анда Кеше дигән, Киша дигән елга коела Сурага. Менә шунда инде аларны тапаганнар бик каты. Анда даже шул хәтле кешеләрнең тәннәре, телаларын сатылып тәннәре. Шундый тиягәннәр аларны. Буылган, су акмаган. Су акмыйча торган. Да, шул хәтле каршы торганнар. Бу Татарстанда әйтергә менә мишәрләр төрле булган, касы килгән дә ияреп. Касылары бик каршы торганнар. Чөнки анда булган уже Казан ханлыгының читтәге крепостьлары. Аларны саклый булганнар уже. Вот. Поэтому менә без аларны хәзер уйлыйбыз инде, наверное, язырга туры килер Фәүзия Әйе, ханым. шул каршылык күрсәткән татар мишәрләрне Казанны алганчы әле аларны алганнар. Алар каршылык күрсәткәннәр бик каты. Менә мин яши торган җирләрдә инде. 200 чакрым Сура елгасына хәтле. Бик каты канлы сугышлар булган. Казанны болай гына ала алмаганнар. Андагы татарларны бетергәч кенә алганнар. Бер өлеше ияреп киткән инде үлмәс өчен Казанны алырга Иван Грозныйга. Бер өлеше сугышкан. Менә сугышканнар инде бик каты кырганнар инде сугышканнарын. Шул урыннарны өйрәнеп хәзер мишәрләр йөзендә дә кара тап бар хәзер. Имеш сез Казанны алырга килгәнсез Шакалигә ияреп, сез сатлык дип әйтәләр аларга. Казан татарлары мишәрләрне бик өнәп бетерми. Мишәрләрнең хәтере кала ул сүзгә. Менә без инде шуны киресен исбатламакчы булабыз. Мишәрләр дә бер өлеше бик каты сугышкан Казан өстенә җибәрмәс өчен. Тагын да бер әйтәм инде, значит, без инде менә Нижегородчидан юго-востокта 34 авыл. Западный Арзамас якларында бер татар авылы да юк. Заманыннан да 32 татар авылы булган. Сугыш алдында 1800 елны, значит, 1812 елларнымы Лукаян татарларын Да, да. Да. 13-14. 13 сүзе Лукаян татарларын күчерәләр Оренбург далаларына. Лукаян расчет. Ул тоже Арзамас ярат түгел. Анда татарлар булган. Вот. Анда менә озак та түгел без Болдин шәһәре, анда не бар, Болдинский район, Болдин, Пушкинның Хутарлары булган. Пушкин беләсез, Пушкин бит Болдинский осень эчкәнегез бар чайдамы? Анда шигырьләр язган, аның әсәрләре дә булган. Без анда татар эзләрен таптык. Чөнки менә һәр документлар безгә туры килер инде. 1708 елны анда булган мурзалар, Салтагозиннар, Мангушевлар, алар ерләрен Иван Александр Сергеевич Пушкинның бабасына сатып киткәннәр. Анда тоже татар илләре булган. Анда музей бар бик яхшы краеведческий. Без анда кердек, анда Кутузовның анасы бул якта мурза татарларыннан Кутузовның анасы. Анна Ахматованың нәселе аннан, татарлардан. Дмитрий Пожарский Касым менә барган Кузьма Минин белән. Аның анасы шул Булдин ягын татарлардан. Менә шуларны ачабыз. Бездә дә аларны әле дә белмиләр вообще. Сез без анда бер татар да юк. 1936 елны анда мәчетләр җимергәннәр. Мәчетләр булган хәтта. Мәчетләр булган Булдинский районында бер татар да юк. Аны менә кем дә сөйләми дә, кем дә белми дә. Һәммә белгеләр дә кәләми бәлки. Без менә шул эшләрне асып йөрибез, Фәйзә ханым бит инде. Бик ни? Бу эштә эт дияргә ярый. Табып бер берсендә төймә тапса инде, бөтен тәсбихне тартып чыгара. Тагын ни әйтергә инде без халык бездә матур яши, хәлле диләр, бездә охватлы диләр, шундый хәл сүз дә бар, охватлы, хәлле яши. Үземнең инде гаиләм инде минем, без инде иптәшем дөньяда, но без аерылдык, менә катыштык инде Фәйзә ханым белән. Шулай булды дөньяда. Вот, монда бернинди зина юк, берни юк. Балалар, кызым Нижнийда яши, анда ике ногым үсә, улым Ринат, кызым Алсу, улым Ринат Мәскәүдә яши. Бездә күбесе халык, анда да бер ногым бар, январьда туды өченче ногым Марат. Бездә күбесе халык Мәскәүгә. Мәскәү, Мәскәү, Мәскәү. Ә тик инде Казанга менә инде шәхес кешеләр кебек инде, в основном менә язучылар монда, может, шундый бер всякие укымышлар, җырчылар тик инде. Да, безнең бит инде яныбыздан ук 5 километр Актук авылы, ул Рәшит Вахапов авылы. Аннан 15 километр Чүмбәли авылы, анда менә бик кызык Алты хәреф дигән да сүләр бик вот. Хөсәен Фисханов авылы Сафат Җәй. Бар, ә инде кандидат доктор наукларныкы каси химический, каси инде медицинский, каси инде математик, аларны аларны сарап та бетергесез. Анда татарлар әлдә менә мишәрләр булган Мәскәүдә дворниклар теге носильщиклар. Юк, мин үземнең туганым инде двоюродный ярый инде Новосибирскида академик доктор физмата. Вот. Шундыйлар. Безнең авылдан вообще эт доктор физмата. Икесе безнең минем нәселдә менә Новосибирскида и Германиядә тагын бер нәселдә бер апаның учительницаның аның ни Шакиров Рөстәм, ул вообще профессор Боннский технический школада Германия немецларны Ауди ходовой частьләрен эшләргә өйрәтә. Трансмиссиялары. Вот шундый кешеләр бар бездә тоже. Ну, нинди инде проблемный вопрослар, аны, наверное, мин бирермен сүзне Фәүзия ханымга. Конечно, бездә менә зәгыйфьлек бар дин ягыннан и тел ягыннан. Аларны күбрәк Фәүзия ханым, потому что ул эштә инде күбрәк белә. Рәхмәт үзегезгә. Әйе, менә сез дә әйтерсез, дин турында инде әйттегеме? Халыкның күңелендә бар, гамәлендә юк. Халык бай яши, нык яши. Алар бөтенесе Мәскәүдә. Мәскәүдә акча эшлиләр, балалары, оныклары Мәскәүдә. Шул ук вакытта авылда өйләрен саклыйлар. Менә аларның бер яхшы сыйфатлары шушы. Бездә бит инде шәһәргә киткән икән, бала авылда өйне бетерә инде. Алар киресенчә авылда өйне ныгытып, икешәр, өчәр катлы салып, газын кертеп, суын кертеп, мунчасын ягып. Мәскәүгә хәзер турыдан-туры теге түләүле юл юлдан кайтырга була. Аларга безгә Казанга килергә була. Халык арасын өзми. Мәскәүдә яшәсә дә, урыс телле булса да, динне тотмаса да, ул үзенең авылын белә, туфрагын белә, һәм безнең өметебез бар, дингә дә килер кеше барыбер и телне дә өйрәнер дип. Менә тел мәсьәләсенә күчәм хәзер. Мишәрләр яхшы яши, бай яши, шәп яши. Менә дин белән телдә булса, ул халыкка алмаш булмас иде. Гайрәтле ат өстендә халык ул. Менә ат өстеннән төшми ул, иярдән төшми. Шундый мишәрләр. Тел мәсьәләсендә тел зәгыйфь җәмәгать. Татар теле зәгыйфь. Монда инде мин мишәргә, татарга белмим. Чөнки мәктәпләрдә укытылмый диярлек. Ата-ана үзе белми, әби-бабай белеп тә әллә нәрсә кыра алмый. Бал, авыл халкы инде оныклары ниләре белән русча сөйләшеп йөри башлады хәзер. Авылларда русча сөйләшә балалары белән. Балалар инде кайткан балалар. Шуннан соң без инде быел Әйе, без быел Хөсәен белән бер проект уйлап таптык. Хәзер бит бөтен мәчетләрдә дә ислам лагерьлары оештырыла. Балалар өчен. Бик әйбәт, име? Мәскәү балалары кайтып кула авылга, ислам лагерьларына йөри, әмма ләкин берсендә дә татар теле укытылмый. Мин сорап чыктым, татар теле укыттыгызмы? Сафаҗай дигән авылда ай буе 200-300 баланы 14 укытучы укытып ятты. Ислам диненнән. Бик әйбәт. Ну, татар теленең т хәрефе дә кермәде. Бөтенесе татар балалары, бөтен укытучылар татарлар. Әле анда урта мәктәп бар, все-таки татар теле укытыла торган бер сәгать булса да. Татар телен кертмәделәр. Юк. Шуннан без болай әйттек, нишләргә болар белән? Чүмбәли дигән авылда, Хәйдәр Бигичев авылы ул, мулла белән сөйләштек, имам белән. Сезнең авылда шушы ислам лагерена йөргән балаларга татар теле дәресләре биреп булмас микән дип. Мин инде, мин бит югары белемле филолог, университетны бетергән татар теле әдәбият укытучысы. Алар рөхсәт иттеләр. Шул дин дәресләре үзеннән үзе дәвам итте. Татар телен укытырга рөхсәт иттеләр. Әмма ләкин берничә сәгатьтә генә бер авыз татарча белмәгән балаларга ничек татар телен укытасың? Алар бер авыз татарча белми. Ну, әзрәк ишеткәннәр әби баба. Ну, җәй буе авылда яталар. Җәй буе авылда яталар. Шуннан соң без Хөсәен белән бер проект уйлап таптык. Боларга хәзер Тукайларны өйрәтеп булмый. Боларга хәзер җөмлә төзелешләрен өйрәтеп булмый. Татарча сөйләшергә өйрәтеп булмый. Боларга нәрсә өйрәтеп була? Шушы берничә сәгатьтә. Татарның алты хәрефен. Аллаһ Тәгалә башыбызга биргәндер инде шушы идеяне. Татарның алты хәрефен булса да өйрәтик бу балаларга. Ә татарның алты хәрефе нәрсә ул? Ә, Ö, У, Җ, Н, Һ. Шушы алты хәрефне өйрәтергә алындык. Әти-әнидән башладык. Ә? Әйттем, әйттем, әйттем. Әйе, алтыга хәтле төштем. Әйе. Әти белән әнидән башласак, мәйтәм, иң хикмәтлесе шул булыр. Ә хәрефеннән башладык. Әти, миңа да русча сөйләргә туры килде. Миңа бирделәр, балалар кереп утырды. Татарча белмиләр, русча. Мин инде башлап киттем, балалар, без кемнәр? Без татарлар, диләр, барыбер. Әби, әти-әниегез кем? Татарлар. Әби-бабаегыз кем? Татарлар. Сез кем? Без татарлар. Ә татарның теле нинди? Аптырап калдылар, хәзер русча сөйләшәбез инде. Татарның теле нинди? Нинди булырга тиеш? Русча дип әйтә алмыйлар. Татарча дип әйтергә белмиләр. Шуннан мин әкренләп-әкренләп кереп китеп, балалар, менә без татарлар. Татарларның хәрефләре нәрсә белән аерылып тора? Рус телендә ничә хәреф бар? Татар телендә ничә хәреф бар? Ни өчен менә бездә шушындый артык хәрефләр бар? Нәрсә өчен? Ул нинди хәрефләр? Белмиләр инде, белмиләр. Әти, әни хәзер. Кем әти, әни? Әйттереп карыйм хәзер. Шуны ә хәрефеннән башладык. Әти, әни, әби. Башта әйтергә өйрәтәбез әти. Аннан язырга, аннан укырга. Менә шушы хәрефләп бара-бара, бара-бара, боларның үзләренә дә кызык тоела башлады. Әйтәм, менә сез хәзер өй, авылыгызга, өегезгә кайтып, әбием дип әйтсәгез, мәйтәм, әбинең сандыктагы бөтен әйбере чыга сезгә. Бөтенесен бирә, телефон да рөхсәт итә. Әнием дип әйтсәгез, әтием дип, боларга кызык булып китте бер заман. Кызык булып китте, чыгалар, язалар тактага, әти диләр, әни диләр, әби диләр. Беренче дәрес шулай үтте, әти, әни, әби белән. Өйгә эш биреп җибәрдем, ә хәрефенә сүзләр. Икенче хәрефләр тагын шулай итеп, без алты хәрефне үтеп чыктык. Болар шомарды. Шушы берничә сәгать эчендә 15 чакрымга йөртә мине Хөсәен, мин дәрес бирәм. Аннан соң инде ул Коръәнне сүрәләре балалар белән үтә, өйрәнәләр әкренләп кенә, болар бит дин ниләре. Боларга бик кызык тоелды сүзләр итергә, җөмләләр төзергә. Шулай итеп, шушы бер берничә сәгать дәрестә минем бу балаларым әти, әни, әби, җиләк, җимеш, шушындый. Әйтәм бит, Аллаһ дип тә дөрес әйтә алмыйсыз, Х хәрефен белмәсәгез. Аллаһ дигәндә әйтәм, Х хәрефе бар. Х хәрефе түгел. Менә минем улым әйтә инде, ул Коръәнне яхшы белә. Әни, татарча белмәгән кеше Коръәнне дөрес укый алмый, ди. Ж хәрефләре, Х хәрефләре бездә генә бит, ди. Русский язучылар шуңа күрә Дж дип әйтәләр, ди. Х дип әйтәләр, ди. Ул бит дөрес түгел, ди. Шулай улым әйтәм, син моны яз, халыкка аңлат, что үз телеңне белергә кирәк. Татар теле безнең шул хәтле якын бит инде, Коръәнгә дә якын. Шушылай итеп безгә без инде дәртләнеп киттек. Безнең балаларыбыз алты хәрефне белә, сүзләрне белә, әти-әни дип белә. Тукай шигырьләре белән бетердек барыбер име. Туган тел белән бетердек барыбер бу балаларга, Коръән белән бетердек. Шулай итеп әти-әниләр дә бик сөенде, имамнар да бик сөенде. Һәм менә киләсе җәйгә иншаллаһ Инде берничә мәчеттән безгә ни килде, сорау килде. Чиратка бастылар. Әйе, уже чиратка бастылар. Безгә дә килеп укытыгыз әле. Ул бит, ну, күп дигәндә 2-3 дәрес инде ул. Әйе, алты хәрефне өйрәтергә. Балалар әти, әни, әби. Без аларга беләсезме? Без аларга орлык сиптек. Менә ничек Мөхлис абыстай орлык сибеп киткән кырына, без аларга орлык сиптек. Татар теленең дөньяда барлыгын аңлаттык. Шушы алты хәрефтән башка татар теле була алмый икәнне аңлаттык. Шундый матур сүзләр барлыгын әти, әни, әби, башка шушы сүзләр. Алар, алар шушы орлыклар, алар бер заман үсеп җиткәч уйларлар, кара әле, минем бит үз телем бар. Минем бит, безне бит укыттылар теге вакытта абыйлар, апалар килеп. Һәм аларда ул барыбер шытып чыгачак. Калганын ул үзе эзләп табаячак. Иншаллаһ. Чөнки күңелләрендә татар теленә карата мәхәббәт уяттык. Менә киләсе җәйгә инде иншаллаһ без инде моны программаны зур итеп эшләргә җыенабыз. Һәм безгә хәзер кирәк ни, күрсәтмә, методичка язырга кирәк. Чөнки күп кеше сорый. Без дә укытырыйк диләр. Бөтен нәрсәгә бит без өлгерә алмыйбыз. Без дә укытырыйк, безгә методичка кирәк диләр. Менә без инде бер бу кышта укытучылар белән җыелып, шушы алты хәрефнең методичкасын, күрсәтмәсен язырга җыенабыз инде. Чөнки теләсә кем укыта алсын. Моны сез үзегез дә укыта аласыз. Оныкларыгызга, давай әле балам, менә алты хәреф. Шушы хәрефләр. Менә әйтергә өйрәтәсең, сөйләргә өйрәтәсең, язарга өйрәтәсең, укырга өйрәтәсең. Шулай бит? Һәм киң күләм җәелдереп җибәрергә. Әлбәттә, бу эш татар конгрессларының, ак калфакларның эше булырга тиеш, җәмәгать. Алар хатын-кызлар моны эшләргә тиешләр. Әмма ләкин алар нишләптер моңа өлгермәделәр. Алар каз тутыралар, каз җылкыйлар, чабата бәйләргә өйрәнәләр, тегеләй итәләр, калфак кияләр. Алты хәреф кенә юк аларның. Алты хәреф юк икән, татар теле дә юк дигән сүз. Менә җиңел генә, име, җиңел генә проект. Җиңел генә. Ал да эшлә, бөтенебез эшли алабыз. Һәм без моны эшләргә дә тиеш. Шушы хәлләргә кереп киттек. Менә әле Аллаһның рәхмәте, зур дин әһелләре шушы темага әйбер яза башладылар. Менә бу минем кулымда Идрис хәзрәт Галәветдиннең Коръән аятлары белән аңлатып язган китабы. Нәрсә өчен ана телен сакларга кирәк? Коръәннән аятлар китереп, хәдисләр китереп. Мин дә шулай сөйлим. Коръәннән аятлар китереп, без сезне төрле-төрле халыклар итеп яраттык, бер-берегез белән яхшылыкта ярашу өчен дигән Коръән аятларын, хәдисләр китерә-китерә, мин дә шулай сөйлим. Менә хәзер кулда китап бар, менә дигән. Без моны инде таратып йөрибез, хәзер мәчеткә дә калдырырга җыенабыз. Почему исчезает татарский язык? Аллаһы Тәгаләдән әманәт. Татар теле, туган телебез Аллаһтан әманәт. Ә әманәтне нишлиләр? Саклыйлар. Һәм биреп калдыралар балаларга да. Моның өчен дә сораячакбыз дип Идрис хәзрәт акка кара белән язган. Сәламәтлек өчен дә соралачакбыз. Тел нигъмәт бит ул, җәмәгать. Тел бит ул бик зур нигъмәт Аллаһтан бирелгән. Һәм без аны җиңел генә карыйбыз име? Башка телгә алмаштырабыз. Кытай килсә, кытай теленә, урыс килсә, урыс теленә, үзбәккә барсаң, үзбәк теленә име. Татар шундый җиңел генә бирә үзенекен. Аннан соң баласы телсез, динсез кала. Аллам сакласын. Менә бу китапларны Идрис хәзрәтнең хәзрәт без калдырабыз мәчеткә. Теләгән кеше Коръән аятлары белән сөйләргә җыенсагыз, балаларыгызга шушында язылган. Тагын нинди проектларыбыз бар? Нинди? Ханым, сез аны әйтә идегез, рекламагыз. Замечание түгел инде, дополнение гына. Сез әйттегез, кеше нинди телдә сөйли, дәвамы ничек? Ничек була? Кеше нинди телдә уйлый, шул телдә сөйли. Нинди телдә сөйли, шул милләткә күчә, дәме? Әйе, ул ул ансы сложныйрак, ул тел белән генә бәйләнмәгән. Мыл тел белән генә бәйләнмәгән, менә ул сөйләде 34 авыл дип. Ә заманында анда 200 авыл булган. Түбән Новгород өлкәсендә заманында 200 дан артык авыл булган. Моны галимнәр исбатлады инде. Ул авыллар кая киткән? Ул авыллар башка милләт составына күчкән. Җәмәгать, телисеңме, теләмисеңме, шулай әйтергә туры килә 34 авыл иткәч. Менә алар урыс милләте составына күчкәннәр. Яхшымы бу, яманмы, әмма бу безнең өчен югалту. Телен дә биргән, динен дә биргән безнең халыкның бер өлеше. Әйе, әгәр син шул халыкның телендә сөйләшәсең икән, шул телдә син уйлыйсың, шул телдә син язасың, шуның мәдәниятенә гашыйк буласың, әдәбиятына гашыйк буласың һәм шул халыкка әкренләп-әкренләп әйләнәсең. Күз алдыбызда бу хәлләр. Менә сезнең балаларыгызны, оныкларыгызны шушы фаҗига көтмәсен дисәгез, үз телебезгә өйрәтегез, дингә өйрәтегез балалары. Ул сезнең өстегездә. Соралачаксыз моның өчен. Аннан тагын нинди проектларыбыз бар, әкренләп түгәрәкләр без. Без инде Хөсәен белән менә бер ел яшибез, әлхәмдүлилләһ, икенче ел китте. Без килгәннән бирле шушы 34 авылны гизәбез хәзер. Каядыр бер 20 авылда булдык, алар турында яздык, халыкка боларны сөйләдек. Бөтен Казан газетлары тулды, аларның җирле газетлары тулды. Халыкка тарихны язабыз. Чын тарихны язабыз халыкка. Анда тарих язылган, әмма ләкин татар күзлегеннән карап түгел. Өстән-өстән генә. Чукындыруларга кагылмыйлар, репрессияләргә бик кагылмыйлар. Ә аларны язмыйча гына тарих була алмый. Шушы шушында эшләп эшләдек һәм эшләп киләбез. Читкә дә чыгып керәбез менә Рязаннарга, ниләргә бардык име. Шушы алты хәрефне дәвам итәргә уйлыйбыз. Һәм аларда булмаган бездә генә бар бер матур бер проект бар. Татарстанда бар ул. Сездә ничектер? Чишмәләр проекты. Безнең Татарстанда чишмәләрнең бик кадерен беләләр. Аллаһның нигъмәте дип, су нигъмәте дип кабул итеп, аларны карыйлар, аларны киртәләп алалар. Аларга халык инде пенсия акчаларына да чишмә чистарта. Ягъни бездә чишмәләр каралган Татарстанда, бездә дип сөйлим. Әмма ләкин Түбән Новгород өлкәсендә мин ике генә чишмә күрдем. Берсе Хәйдәр Бигичев авылында, ул да бик каралмаган, берсе Сафа Җәйдә. Ансы бераз каралган дип әйттеләр. Анда чишмә культурасы юк. Анда чишмәләр күмелгән, беткән, саз баскан, агач баскан, ләм баскан. Чишмә дигән әйберне белмиләр. Водопровод суы кергән, шуны эчәләр име, бетте шуның белән. Без инде шушы нине кертмәкче булабыз. Чишмәләр бар бит алар, алар үлеп кенә ята. Ә бит чишмәләрне карау ул бик зур савап Аллаһ Тәгалә каршында. Бик зур савап. Чишмә ачу, чишмәне чистарту, халыкка чишмәне кире кайтарып бирү. Һәм менә без инде киләсе елга, иншаллаһ, җәйгә чыккач, алар яз диләр инде җәйне, шушы чишмәләр проектын башлап җибәреп, үзебез дә бер чишмә ачып, авыл кырыенда булган һәм байларга, акчалырак кешеләргә мөрәҗәгать итмәкче булабыз, шушы чишмәләрне күтәрү мәсьәләсен. Чишмә проекты, чишмә мәдәнияте. Бәлки аларга да кертеп булыр шушы әйберләрне. Шушындый ниятләр белән йөрибез, иншаллаһ, Аллаһ насыйп итсен. Китап язырлык материалыбыз да бик күп җыелды. Әйтәм бит, бер ел эчендә без инде бик күп авылларда булдык, бик күп тарихи урыннарда булдык. Әле эзләнүләребез дәвам итә. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Татарстанга да гел кайтып торабыз. Менә әле без ноябрь башында гына Татарстанда булып, Лаеш районында бик зур очрашу эшләдек. Аннан соң Түбән Камада бик зур очрашу эшләдек. Ана Актанышта бик зур очрашу эшләдек. Әлхәмдүлилләһ, мин аларның бөтенесен газетларга яза барам, безнең газеткә, Ирек майданына укыгыз, алыгыз, белеп торасыз, интернетта да бар бөтенесе. Мин интернетта эшлим, Контактта да бар, Телеграмда да бар, Фейсбукта да бар, башка урыннарда да бар минем язмаларым. Рәхим итегез, алыгыз. Менә шул, инде бик озак сөйләдем. Түгәрәкләр без иншаллаһ, сатуда китаплар бар. Аннан соң менә бу китаплар бүләк ителде. Хәзрәт, бусы берәү генә иртәгә мәктәпкә, Исмаил мәктәбенә тапшырырга җыенам. Боларны сезгә бүләк итеп бирәбез. Алыгыз, рәхим итегез. Бу мәчетегезгә чиратлап укырсыз, сатырга да бар, ярыймы? Бу безнең бүләгебез гаиләдән. Шул түгәрәк дипме, хәзрәт? Әйе, безнең иртәгә өч очрашу әле. Мәктәптән башлана. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Сүзләгән сүзләребез инде саваплы гамәлләрдән булырга насыйп итсен. Халыкка файдасы булсын. Аллаһ ризалыгы. Хәзер юлны белдек. Әле яктыда күрмәдек, караңгыда гына күргәч әйтеп бетереп булмый. Иншаллаһ насыйп итсен. Менә без инде Рәшитләр аша эшлибез бөтен эшендә. Мин алар аша йөрдем. Аларга киләм мин. Алар да хәзер инде менә бергә килә башладык. Аларда тукталдык. Камил абыйны да бик яхшы белә идем. Сания апа, әлхәмдүлилләһ, исән. Туганнарым кебек инде. Мөселманнар гомумән туганнар бит инде алар, җәмәгать. Шунысы сөенечле. Кая барсаң татар бар, кая барсаң мөселман бар. Шуңа сөенеп яшибез инде. Җитәкчеләргә бик игътибар итмибез, аларның үз тормышлары. Аллаһ Тәгалә аларга да сабырлык бирсен. Рәхмәт, Аллаһның рәхмәтләре булсын.